Сәлам, сәлам, дуслар, барыгызга да хәерле кичләр, исәнмесез. Әйдәгез, җыелабыз, җыелабыз. Сәлам, сәлам, барыгызны да күрәм. Күрәм, күрәм. Хәерле кичләр, исәнмесез тагын бер кат барыгызга да. Ниһаять, яңадан сезнең белән күрешергә насыйп булды бүген. Һәм инде бүген шундый яңа форматта, гадәти булмаган формат минем өчен дә, сезнең өчен дә. Инде онлайн шундый сольный концертлар ясадык, ике икәүләп тә тапшырулар ясадык. Ә менә шундый чын-чынлап концерт рәвешендә күмәк инде күп-күп җырчылар җыеп концерт ясаган юк иде, дуслар. Менә шуны эшләп карыйбызмы бүген бергәләшеп? Хәерле кичләр, исәнмесез, барыгызны да күрәм. Бик шатмын, бик шатмын барыгызны да күрергә, дуслар. Мин сезне чын күңелемнән үземнең туры эфирымда ретро концертта сәламлим, дуслар. Исәнмесез, исәнмесез. Һәм менә шуны әйтәсем килә, беләсезме? Бүген сезнең барыгызда да VIP урыннар. Безнең концерт залының иң яхшы урыннарында утырасыз. Иң яхшы рәтләрендә, иң яхшы урыннарында инде рәхәтләндереп, ял итеп, шушы матур җырларыбызны бергә искә төшереп, җырлап, бәлки биючеләр дә булыр, инде без шат кына булырбыз. Бөтен мәшәкатьләрне онытып, борчуларны онытып, шушы бер-ике сәгатьне безнең белән бергә үткәрүегезне инде көтеп калабыз, бик шат булырбыз. Бик шундый шактый кызыклы программа әзерләдек бүген сезнең өчен, дуслар. Инде менә күреп торам, күреп торам. Кушыла барасыз, бик шатбыз. Ничек сез әзерме? Башлыйбызмы? Инде мин бүген алып баручы ролендә, әлбәттә, алып кына бармыйм. Инде иң беренче булып, иң беренче җырны хәзер э, концертны үзем ачып җибәрергә телим, беләсезме? Э, минем әниемнең яраткан э, җырларының берсе. Минем репертуарда ретро җырлар бик күп. Менә шуларның берсен хәзер әниемнең яраткан җырын җырлыйсым килә. Кил иркәм дип атала. Бу җырны инде барыгыз да Беләсездер дип өметләнәм, э, бергәләшеп, э, җырлап, биеп искә төшерик әле. Кил иркәм, дуслар, Рагидә Ямбулатова сүзләре, Бәхти Гайсин э, көе. Хәзер башлап җибәрәбез. Сәлам, сәлам барыгызга да. Җырлыйбыз. Мин әйбәт ишетеләмме? Ак чәчәк аткач балам, Гөлгә күмелә алам, Ак чәчәк аткач балам, Гөлгә күмелә алам. Яшь йөрәк еш тибә, искән җилләр миңа сөйгәнең килә дисә. Яшь йөрәк еш тибә, искән җилләр миңа сөйгәнең килә дисә. Киттек бергә! Кил, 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 кил иркәмә кил инде. Кил, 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 кил иркәмә кил инде. Кил иркәм, кил инде, елмаеп кер инде, сагындым бәгърем сине. Кил иркәм, кил инде, елмаеп кер инде, сагындым бәгърем сине. Бергә җырлыйбыз, дуслар. Бу җыр сезгә багышлана. Килегез, килегез безгә. Безнең туры эфирга, безнең концертка. Алып кил миңа язны, чәчәкле асыл таңын. Алып кил миңа язны, Чәчәкле асыл таңым, Мәхәббәтнең сафын энҗеләргә хасын Алып кил миңа тагын. Мәхәббәтнең сафын, энҗеләргә хасын алып кил миңа тагын. Кил, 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 кил иркәм, кил инде. Кил, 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 кил иркәм, кил инде. Кил иркәм, кил инде, елмаеп көл инде, сагындым бәгърем сине. Кил иркәм, кил инде, елмаеп көл инде, сагындым бәгърем сине. Ә менә бу урында вальс әйләнергә кирәк, дуслар. Кил, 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 кил иркәм, кил инде сез. Кил, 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 кил иркәм, кил инде. Кил иркәм, кил инде, елмаеп көл инде, сагындым бәгърем сине. Кил иркәм, кил инде, елмаеп көл инде, сагындым бәгърем сине. Кил иркәм, кил инде, елмаеп көл инде, сагындым бәгърем сине. Сагындым бәгърем сине. Сагындык бәгърем, сагындык сезне, дуслар. Рәхмәт, рәхмәт, зур инде күреп торам сезнең комментарийларны, лайкларны, бик зур рәхмәт, дуслар. Инде шуны гына әйтәсем килә, менә монда уң якта шушы йөрәкләргә зинһар өчен куймагыз, ярыймы? Йөрәкләр күп булган саен безнең эфир тукталырга мөмкин, помехалар булырга мөмкин, шуңа күрә инде менә комментарийларны укып барабыз, ә йөрәкләрне, менә лайкларны куймасагыз да яратканыгызны тоябыз, сезгә рәхмәтлебез, ярыймы, дуслар? Хәтта бер комментарийларны укып алыйк инде. Хәтта безнең әниләр дә бик яратып тыңлыйлар иде бу җырны. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, бик зур. Рима апа, инде дуслар, бүген инде әйткәнемчә, кемнәр әле генә кушылып, кушылды безнең минем туры эфирга. Безнең шундый бүген күмәк концерт, бик күп җырчылар минем туры эфирга кунакка киләчәкләр. Һәм инде мин хәзер шундый сорау да язасым килә, җырчылар белән элемтәгә чыкканчы. Дуслар, без бүген совет чоры турында сөйләшәчәкбез, ретро җырлар турын, ретро җырларыбызны искә төшерәчәкбез. Һәм менә шундый сорау сезгә, әйтегез әле, менә совет чорыннан менә иң шундый истә калганнар әйберләрне комментарийларда языгыз әле безгә. Менә нәрсәне бәлки хәтта бу хәзерге көнгә дә инде ничектер бүгенге көндә дә күрергә теләр идегез. Иң истәлекле ниндидер моментлар, әйберләр, ул теге җиһазларга, җиһазлар да булырга мөмкин. Гомумән теге. Менә минем, мәсәлән, истә шулай теге СССР дигәч, иң беренче беләсезме нәрсә күз алдыма килде? Шундый тәмле тундырма ашый идек. Һәм ул шундый кәгазь савытта иде, һәм аның агач кашыклары бар иде. Шулай бит, менә шуны бик сагынам, шундый тәмле. Ә менә хәзер инде андый тундырмалар юк шул. Менә минем шундый истәлек. Сез нәрсәне искә төшерәсез? Әтнә районы, Дүсем авылына сәлам. Инде күреп торам, бик күпләр язасыз, язасыз. Инде мөмкинлек булган саен без комментарийларны укырбыз, ярыймы? Ә мин инде безнең концертыбызда иң беренче хәзер кунагыбызны чакырасым килә. Ул Казан шәһәр филармониясенең яшь, талантлы, танылган инде җырчы. Сез яратасыз, әйдәгез аңа кул чабып, аны кул чабып каршы алабыз, дуслар. Гөлназ Гафурова безнең эфирда. Гөлназ, кайда син? Менә, менә. Сәлам, сәлам, кадерле тамашачылар, исәнмесез, хәерле кичләр барчагызга да. Сәлам, Гөлназ. Инде иң беренче кыскача гына әйтеп үт, ничек хәлләрең, кәефләр ничек? Сөмбел, рәхмәт, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Өйдә утырабыз. Өйдә утырып, бераз ял итеп алырсың, алырмын дигән идем. Нинди монда ял? Монда әйләнеп-әйләнеп йөрисең, ничек көн узганын да сизмичә калам. Әле көн саен концертлар дигән шулай бит. Аллага шөкер, балалар, укыйбыз бит инде. Яра, Гөлназ, инде без сине күрергә бик шатбыз. Һәм менә мин артистларга тагын шундый бер ой, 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 гафу итегез. Шундый бер бирем дә биргән идем. Әгәр дә инде өегездә шундый элеккеге замандагы берәр әйберләр, кызыклы әйберләр булса, күрсәтегез әле. Отключите, артиста не видно. Скажите, пожалуйста, комментарийларны сүндеримме? Или как? Потому что кто как вот говорит, кто говорит, отключайте комментарии. Я предлагаю комментарии отключать, когда мы будем петь. Гөлназ, ничек карыйсың? Менә сөйләгәндә комментарийлар булсын, ә җырлаган вакытта Аралашыйк. Ә җырлаганда инде сүндереп торырсың. Комментарийларны сүндереп торырбыз. Гөлназ, син берәр кызыклы әйберләр таптыңмы өеңдә? Сөмбел, мин әзерләндем, таптым. Алар бик күп, бик күп. Менә күрәсезме монда? Кемдер әле язган иде, лимонадны сагындык дип. Менә лимонад ясый торган нәрсә, минем әниләрдән бу. Менә шуның белән газированный, газированный газировкалар ясаганнар инде. Менә күрәсезме, аның баллоны да бар, менә моны. Аның исеме ничек иде икән? Бу әйбернең. Менә монда аның газ, газ теге менә баллоны бар. Аны хәзер монда әйләндерергә кирәк инде каты гына. Менә, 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 менә. Күрәсезме? Менә. Исегездәме шундый әйбер? Шуны сатып Минем аңлап әйткәндә күргәнем юк, Гөлназ. Беренче тапкыр күрәм бу әйберне. Менә шуны сатып алалар иде дә, менә монда куеп, борып инде, шуннан газировка теге тәмлеткечләрне, ниләрне, шуннан лимонад ясый иделәр. Әнә сифон диләр. Филармония безнең белән безгә булышып тора. Сифон, сифон чыннан да сифон искә төште. Гөлназ, тагын нәрсәләр анда синең? Шулай менә бар анда синең. Әйе, шулай монда менә самовар бит инде күрәсез. Менә самовар. Бу бит элеккеге самовармы, Гөлназ? Ә? Элеккеге самовармы инде бу? Әйе, элеккеге самоварлар бу әниләрнеке, барысы да әле әниләрнеке. Аннары менә күрәсезме, менә монда ни, мантоварка бүген пешердем әле рәхәтләнеп. Син Һам, һаман да шуның белән кулланасың, шулай бит? Әйтим әле, әйтим әле, сөйлим әле. Ул мантоварканың мин, минем яңасы бар иде. Мин үземә яңаны, матурны инде фөлдер, фөлдер алган идем. Инде әниләр бит инде ә, кечкенә чактан ук менә шул мантоваркага инде минем теге ничек әйтим инде күңелем шунда э, кечкенә чагым шунда дип әйтәсем килә. Гел әни мантылар пешергәндә әнием әйтәм, әйдә әйтәм алмаштырыйк әле. Һәм яңасын мин әнидән, әнидә, әнигә калдырдым. Ә менә әнинекен мин дә шуның белән пешерәбез. Бу мантоварка әйбәтрәк, шулай бит, заманча мантоваркаларга караганда. Юк, заманчасы да яхшы инде аның. Монысы инде балачактан калган нәрсә, менә ничектер менә шулай итеп бала чагыңа чумасы килә дип әйтәме соң, әни кебек пешерәсе килә. Менә әни кебек тәмле итеп пешерәсе килә. Бәлки шуңадыр. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлназ, рәхмәт бик зур. Инде бик кызыклы әйберләр күрсәттең һәм әлбәттә инде безнең бит әле бүген концерт. Сөйләшеп кенә түгел, инде концерт булгач, әлбәттә, синнән җыр да көтәбез. Мин беләм, сине безгә шулай классика хәзер, классика жанрда, жанрында җыр җырлыйсың. Инде безнең бөек композиторыбыз Рөстәм Яхин язган җыр булачак, шулай бит? Әйе, әйе, Сөмбел, рәхмәт. Әйдә, үзең әйт әле җырның исемен дә. Сезнең өчен, кадерле тамашачыларым, менә ретро-концерт дип, менә шулай иттереп киенергә булдым һәм инде Бөдрә таллар җырын рәхим итеп тыңлагыз. Башлыйбызмы, Сөмбел? Әйдә, комментарийларны сүндерәм хәзер. Бөдрә таллар таң җиленнән Тирбәлә талгын гына Бер сандугач өзеп-өзеп Моңнарын агыздыра. Бу гүзәл кыз беткән Әйтергә белмикән, әллә моңнар килгәннәрне серләрен сөймикән. Ул гүзәл кыз беткән Урамда килгәннәрне серләрен сөйләп торсын. Браво! Әй, браво, браво. Бик зур рәхмәт, Гөлназ, бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Сөмбел, рәхмәт бик зур. Һәм инде монда Вәли дә э, сәламнәр җиткерә барыгызга да, барчагызга да. Сәлам, сәлам, Вәли. Әйе, дусларым, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә барыгызга, барчагызга. Безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Гел шулай бердәм булыйк, бергә булыйк. Һәм инде зур рәхмәтемне белдерәсем килә э, безнең өчен тавыш биргәнегез өчен. Ә кем инде тавыш әле биреп өлгермәде, минем битемә керсәгез, минем Инстаграм битемә кереп тавыш бирә аласыз. Безнең мәхәббәт дуэты өчен Вәли белән тавыш бирүегезне сорыйбыз. Әйдәвәш, Вәли. Һәм инде сезнең өчен, дусларым. Эй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Эй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Без дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Без дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Молодцы! Чәчәк атам айның унбишләрендә. Алмагачлар чәчәк атам айның унбишләрендә. Алмагач чәчәге кебек минем дус ишләрем дә. Алмагач чәчәге кебек минем дус ишләрем дә. Браво, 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 бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Гөлназ Гафурова, Вәли, мәхәббәт дуэты, исән-сау булыгыз. Мәхәббәттә яшәгез. Рәхмәт бүгенге концертта катнашканыгызга. Пока-пока. Пока, Сөмбел дустым, рәхмәт сиңа, рәхмәт барчагызга. Менә шулай, дуслар, менә шундый матур, рәтле гаилә дә безнең концертыбызда катнаш катнаштылар. Ә инде сез менә нәрсәләр язасыз икән, нәрсәләр, нинди әйберләрне искә төшерәсез, әйдәгез языгыз әле, менә мин комментарийларны кабыздым. Ә, менә сифонны күп кеше искә төшерде, шулай бит. Мин сифонны күргәнем юк иде, ә, ләкин инде сүзен ишеткәнем бар. Рәхмәт Гөлназга күрсәткәне өчен. Ә, тагын нәрсәләр, нәрсәләр искә төшерәсез? Ә, Татары Кавказа, сәлам сезгә дә бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Ә, рәхмәт, рәхмәт, дуслар. Инде мин тагын да безнең киләсе кунагыбызны хәзер чакырасым килә эфирга. Кайда икән ул безнең? Менә, менә, дуслар, каршы алыгыз. Сәхнәдә дип әйтергә була. Безнең Казан шәһәр филармониясенең шулай ук инде яшь талантлы җырчысы. Аның тавышын хәзер ишетсәгез, дуслар, инде, әгәр дә кой, ну, мин уйлыйм инде Илгиз Зәкиевны барыгыз да беләсез, барыгыз да ишеткәнегез бар, ләкин әгәр дә, әгәр дә кемдер беренче тапкыр гына ишетә икән, һичшиксез хәзер гашыйк булачаксыз Илгизнең тавышына да, бәлки үзенә дә, шулай бит, Илгиз? Сәлам барыгызга да. Шулайдыр, белмим, синең подписчиклар мине белмидер, белмим. Хәзер Ну, хәзер юк инде, юк, минекеләр дә сине белергә тиеш. Хәзер синең подписчиклар да кушылырга тиеш безнең эфирга. Илгиз, әз генә якынрак килсәң, мин уйлыйм, ничектер а то ерак күренәсең. Шулай, яхшымы? Әйе, ага. Менә, менә шулай әйбәт күренә. Беләсезме, Илгиз бүген миңа безнең теге концерт группасына инде WhatsApp-та яза. Сөмбел, мин бит почти Россия теге Россиядә туган кеше дип. Россиядә туган кеше мин ди, миңа теге СССР турында сораулар бирмә инде ди. Беләсеңме, Илгиз? Менә э, Россиядә туган кешеләр өчен сораулар бирмим, ләкин бер э, шундый бирем бар минем. Э, башта инде әйт, әлбәттә, хәлләрең ничек, кәефләрең ничек, нишләп ятасың? Кайда син хәзер? Өйдә утырабыз, өйдә утырабыз, хәлләр бик әйбәт. Йоклыйбыз, ашыйбыз, менә. Эшебез бик каты, шулай бит, йоклыйбыз да ашыйбыз. Ә син Ә, син алай болай шул теге берәр кызыклы әйберләр тапмадыңмы соң? Или синең квартирда инде андый әйберләр сакланмаганмы хәзер? Юк шул, юк, юк. Чаллыда калгандыр, белмим, белмим. Монда Казанда юк, бер әйбер, бер әйбер дә юк. Син үзең Чаллыда тудың, шулай Чаллы егете. Ә менә, кстати, бер сорау башка килде әле. Менә син беләсеңме? Кайчандыр берничә ел дәверендә Чаллы шәһәре СССР вакытында Чаллы дип аталмаган. Ничек исеме булган ул шәһәрнең? Монысын беләм, Брежнев, Брежнев шәһәре. О, Илгиз, молодец. Брежнев шәһәре, чыннан да, инде мин дөрес хәтерләсәм, 82-нче, 88-нче елларда бугай. Чаллы шәһәре Брежнев дип аталган икән. Менә биремгә килгәндә, Илгиз, инде җырлар алдыннан сиңа да бер шундый кечкенә генә бирем. Хәзер күрәсең, менә безнегә инде 100 ничә кеше, 100-дән артык кеше безне карый, шулай бит? Аларга хәзер атап, син берәр башта бер сан миңа әйт, 1 2 3 4. Кайсы санын сайлыйсың? Мин берне яратам, әйдә берне. Бер. Син берне яратасың, менә кая минем бер саны. Бер саны кәгазьдә монда теге аңлашыла бит инде, СССР дип язылган. СССР дип язылган. Менә шушы аббревиатура. Хәзер син шушы аббревиатураны безнең безне караучыларга атап, теләсә нинди сүзләр белән берәр фикер әйтергә тиешсең. Ох, фикер әйт. Ну, желательно, желательно татар телендә инде, әлбәттә. Бүген баба, бабай туган көне якташ ничә яшь? Исхак абый? Бу Ленин бабай турында бара микән сүз? Бүген бит Ленин бабайның безнең туган көне, шулай бит? Әйе, әйе, әйе. Һәм инде как раз безнең ретро концертта бик килешле дип уйлыйм мин шушы датага да. Менә СССР, 3 С хәрефе һәм Р хәрефе. Гомумән, С хәрефеннән нинди татар сүзләре беләсең? Республика, Союз Социалистическая Советская Республика. Юк, миңа, юк, мин аны аңлыйм. Мин дөрес аббревиатурасы кирәк түгел. Ә үзең белән ниндидер кызыклы сүзләр уйлап табып, тамашачыларга, менә безне караучыларга берәр нәрсә әйтергә кирәк. Мәсәлән, беренче С. Мәсәлән, сезне. Сезне. Дәвам итәбез. Сагынам, тагын бер С. Әйе. Ниндидер уйлар. Юк, безнең монда яхшы сүзләр генә кирәк, Илгиз. Аңлыйм, монысын аңлыйм, әйе. Менә монда безнең инде комментарийларда китте, чыннан да Ленин бабайыбызга 150 яшь бүген, әлбәттә, мин аны әле ахырарак әйтмәкче идем, ләкин хәзер сүз чыккач, әлбәттә, инде хәзер әйтәбез. Илгиз уйлый тора. Тагын бер сүз. Ой, рәхмәт сезгә. Сезне сагынам, сокланам. Ә Р хәрефе? Респект. Респект, респект, республика. Әйе, сезне сагынам, сокланам, респект, республика. Рәхмәт, менә монда хәзер сүзләр дә язып киттеләр. Сәрия Раисовна дип яздылар инде. Сезне сагынам, Сәрия Раисовна. Бик әйбәт вариант. Әйе, Сәрия Раисовна дөрес кеше булса, сәлам әйтәбез Сәрия Раисовнага. Илгиз, рәхмәт сиңа бик зур. Һәм инде әлбәттә, синең тавышыңны ишетәсе килә. Тизрәк әйт әле, нинди җыр җырлыйсың? Инде бөек татар. Саргаямын сагышлардан сәгать саен сагынам дигән варианттан гына укыдым тиз генә. Молодец, Алсу. Әйе, Илгиз, бу мин булды. Бөек татар инде җырчысы Илһам Шакиров репертуарыннан татар халык җыры Өммегөлсем җырлыйм мин бүген сезнең өчен. Илгиз, ничек телисең? Комментарийларны сүндеримме? Белмим. Карыйбыз. Ничек? Әйе, утырсын пока, шулай бит. Әйе, киттекме? Әйе. Мин инде басам хәзер. Сәхнәдә Илгиз Зәкиев, күп санлы фестивальләр, конкурслар лауреаты. Каршы алыгыз. Ишетеләме? Әйе. Ай урагын уйната. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең шатлары күренсен. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең шатлары күренсен. Бергәрәк Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең шатлары күренсен. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуында зур бәхетнең шатлары күренсен. Хоп, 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 хоп. Гөлсем шукта, гөлсем утта, егет күңелең яндырар. Бик еш шулай сөйгәнендә эштә хәйран калдырар. Бик еш шулай сөйгәнендә эштә хәйран калдырар. Идәннәре бөгелсен, басуымда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуымда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуымда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Алкышлар, әфәрин, Илгиз! Илгиз, рәхмәт сиңа, менә күрәсең хәзер менә алкышлар, әфәрин филармония артистларына дигәннәр. Илгиз, менә барлык йөрәкләр дә менә уң якта барысы да сиңа кабул итеп ал. Әйдә тагын бер тапкыр баш иде бөтенесенә. Бас әйдә, өммегелсен, идәннәре бөгелсен, басуымда зур бәхетнең шаткылары күренсен. Мин баш кына ияргә сораган идем, ияргә. Ә, мин бит ишетмим, ишетмим, ярар. Молодец, Илгиз, браво сиңа, әфәрин. Инде рәхмәт бүген концертта катнашуыңа. Уңышлар телибез сиңа алга таба да. Инде матур җырлар, матур җырлар көтеп калабыз шулай бит, дуслар. Илгиз, пока-пока. Рәхмәт барыгызга да, хәерле кичләр барыгызга да. Яратам. Сау булыгыз. Без сине дә яратабыз. Һәм инде сау булашабыз Илгиз белән. Дуслар, ничек Барысы да әйбәт ишетеләме? Барысы да әйбәтме? Язып җибәрегез әле зинһар өчен. Шундый теге әлбәттә инде безнең тавыш сыйфаты инде концерт залыннан концерт залындагы кебек шундый югары сыйфатлы була алмый зинһар өчен инде шулай да безне яратып тыңлагыз ярыймы чөнки без сезне барыгызны да бик сагындык Супер шәп дигәннәр. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Ничек икән минем анда чираттагы артистым монда микән? Карыйк әле, дуслар. Ә хәзер инде сәхнәгә чакырасым килә, туры эфирга чакырасым килә. Шулай ук барыбыз да ярат Безнең танылган җырчы кызыбыз, Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова! Хәерле кич, хәерле кич барчагызга. Мине ишетеләме соң? Ишетәбез сине, Алинә. Әз генә камераңны аскарак төшер әле. Әз генә, менә, менә шулайрак дип әйтим. Хәзер би. Шулаймы? Әйе, сине күк син син күбрәк күренсәң, әйбәтрәк булыр иде. Менә шулай әйбәт, әле әйбәт. Ә шулай Алинә ничек? Менә әйбәт хәзер. Әйе, ничек хәлләр, Алинә? Хәлләр әйбәт, ике балалар белән, балалар белән өйдә утырабыз. Үз өендә яшәгәч, Аллага шөкер, урамга йөрибез, урамга чыгып йөрибез. Менә хәзер шундый заман, совет замандагы әйберләр безгә хәзер күп кирәкле. Чөнки мин үзем бик шундый кирәкле әйберләр таптым. Әкиятләр, менә бу Тысяча и одна ночь китабы. Менә хәзер тагын бар шундый бик кирәкле китап. Нәрсә язылган? Малая советская энциклопедия дигән китабы. Әйе. Һәм мәсәлән, Бүген төне буе укыйсың инде шуны, Алинә. Әйе, беләсезме, миндә бар берничә томнар, бер бер ун, бер уникеме, берничә. Монда мин таптым безнең Казаныбыз турында язган сүзләр. Менә шундый текстлар бар. Менә Казаныбызга, әйе, күренәме? Казанга багышланган текст инде, шулай бит? Әйе, әйе. Казан, Казанский ханство, Казан губерниясе. Ой, рәхмәт яусын, миңа да җылы сүзләр яза. Һәм беләсезме? Әлбәттә, Алинә, чөнки сине бик яраталар, бик яратабыз барыбыз. Мин дә һәм тагын, кызлар, матурларым, карагыз, нәрсә таптым. Шундый совет замандагы. Әлегегә бик заманча иде шундый яулык. Сезнең өчен Моны кем бәйләгән икән моны? Моны сатып алдык инде күптән. Ну, Һәм тагын хәзер тагын бер бер нәрсә таптым. Карагыз әле, кемдер кәсеп турында кемдер кәсеп турында менә язганны укыдым, менә шуңа күрә мин дә таптым шул кассетлар. Минем берничә коробка бар калган. Алар белән хәзер нәрсә эшләргә дә белмим. Ә магнитофоның бармы соң? Юк, юк, бер нәрсә калмады инде, чүп кирәк инде, чүп э, булып инде күптән ташладык. Ә минем магнитофон бар, ә менә кассеталарым юк. Алыштырабыз. Юк, әйдә, әйдә бу э, изоляциядән чыккач алай булса, филармониягә алып киләбез дә бөтенесен, нинди кассеталар икәнен тыңлыйбыз бергәләшеп. Әйе, Алла бирсә, Алла бирсә, шулай булып тизрәк бетсен инде. Менә хәзер Алинә, рәхмәт. Әйе. Безнең тамашчыларыбызга да мин җыр әзерләдем. Менә наушникларда бугай бик әйбәт ишетелә. Ник ник шундый матур алкалар дип карап торам әле? Алкалар иремнең бүләге. Әйе. Ул, э, беләсезме, теге мин Сваровскийларны ныграк яратам, чөнки ул сәхнәдән нык э, ялтырый торган әйбер, бик матур күренә. Ну, шундый сорокалар без. Әйе, чыннан да бик матур күренәсең, Алинә. Әйдә, нинди җыр җырлыйсың? Беләсезме, Яңа елдагы бәйрәмнәрне нык яратам, нык сагынам. Шул бәйрәмнәре җитми хәзер безгә. Һәм э, Разил Валиев сүзләренә язган бик матур җыр башкарасым килә. Сез минем белән бергә кушылып җырлагыз, зинхар, Кышкы учак дигән җырны. Рәхим ит, Алинә. Алинә Шәрипҗанова җырлый. Хәзер. Тик. Угу. Башландымы, юкмы? Ишетмибез әле. Ишетте. Ага. Башлады. Башлады? Алинә, менә син э, башыңны бу якка куя аласыңмы, наоборот? Монда безнең комментарийлар бара. Шулай менә шулай. Әйе, әйе, шулай. Бергә җырлыйбыз. Тагын бер ел иңләп узды. Язмышым урамнарны кайгыларны адаштыра яңа ел бураннары яңа ел бураннары ява карлар яңа карлар яңа елның кар ява Кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Ява карлар, яна карлар, яңа елның кар ява. Кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Тагын бер ел шаулап узды, туздырып. Яудырып ап-ак карны. Ак кар булып уйнап оча. Яңа ел шатлыклары, Яңа ел шатлыклары, Яңа карлар, яңа карлар, Яңа елның кар ява, Кар өстендә учак булып, Яшьлек елларым яна. Кар өсте учак була, Яшьлек елларым яна. Тагын бер ел, тагын бер ел иңләп узды. Тик хәтер булып калды. Аклык булып җанга эрә. Яңа ел шатлыклары, яңа ел болытлары, яңа карлар, яңа карлар, яңа елның кар ява, кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Яңа карлар, яна карлар, яңа елның кар ява, кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна. Барыбызга бәхет, шатлык. Это кто поет? Это я поет? Это кто? Җавап бирмәк, җавап бирмәкче идем. Артист, артист. Бу безнең Татарстанның атказанган артисты Алинә Шәрипҗанова җырлады, дуслар. Алкышлар, чәчәкләр, инде Алинә сиңа монда бик матур сүзләр яудырдылар. Алла бирсә, инде туры эфирны саклап калдырабыз, аннары кереп укып чыгарсың, ярыймы? Рәхмәт. Алинә бик матур җырлый дигәннәр чыннан да. Алинә, рәхмәт сиңа. Исән сау барлыгында балаларга, әниңә, иреңә барсына да зур сәлам бездән. Рәхмәт. Күрешик, дуслар. Рәхмәт бик зур. Күрешергә насыйп булсын, Алла бирса. Менә шул Алинә Шәрипҗанова белән саубуллаштык, дуслар. Хәзер инде бик күп сөйләмичә чираттагы артистка күчәсем килә. Хәзер карыйм гына, ул безнең монда микән? Монда, дуслар, безнең инде теге егет кешегә 70 төрле һөнәр дә килешә дигән сүз бар бит. Шулай бит. Менә мин дә хәзер шундый Субханалла. Бик күп талантларга ия булган шундый артистыбызны чакырасым килә безнең концертка, туры эфирга. Каршы гармунчы, җырчы, биюче дә әле, шулай бит. Айзат Мәрдән! Хәмидулла әлбәттә үзе генә моны белә. Сәлам, сәлам. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Айзат, ниһаять, менә миннән дә сорадың әле, Аллага шөкер. Минем хәлләр бик әйбәт, Аллага шөкер. Инде менә хәзер сезнең белән шушы Бик матур күренәсең, прекрасно выглядишь. Сәлам әйтәсем килә иң беренче Сөмбел. Бөтен дусларыма, туганнарыма, армиядән хезмәттәшләремә, сыйныфташларыма барысына да кайнар сәламнәр. Рәхмәт, Айзат, рәхмәт. Инде әлбәттә сине күрергә бик шатбыз. Инде менә совет заманы турында нәрсә әйтәс, әйтә аласың? Берәр кызыклы әйбер әйтә аласыңмы? Ничек синең анда берәр кызыклы әйбер бәлки тапкансыңдыр? Әзерләдем. Сөмбел, дустым, әйе, шушы теманы белешкә әзерләндем. Мин инде үзем хан заманында кеше бит инде, елымны әйтмим, яшемне әйтмим, но октябрят булдым, Пионер булдым, комсомолга әлбәттә кереп җитешә алмадым. Нәкъ без кергән көнне бетерделәр аны. Вот. Ретро дигәннән әзерләгән җиһазларымны күрсәтимме? Әйдә. Менә иң беренче ретрога керәм икән, әлбәттә, мин шундый җиһазларны гына хөрмәт итәм. Ретро дип күптән килгән, мәсәлән, менә таба агач әйме, таба агач бармы әле сездә? Бар, бар табагач. Менә минем өйдә генә юк шушы табагачсыз интегәм мин, Айзат. Менә бу мәрхүм әнисенең, минем хатынымның әнисенең мәрхүм Мөнәвәрә әбинең табагачы иде. Шуны озын иде ул, аның белән пичтән алганнар. Менә хәзер мин аны кисеп инде яңадан ясап, менә шушындый халәттә бүгенге көнгә хәтле хезмәт итә. Менә әнисенең тагын бүгенге көндә минем кызым парикмахер инде, дүртенче курс, ахыргы елы, Алла бирсә. Менә шушындый әбинең мәрхүмне мин күрә алмадым. Хатын белән танышканнан соң менә ерактан күрсәтим әле. Менә шушындый кызлар шикелле фигуралы булган. Әмма бүгенге көндә кызыма көчкә ярый шушы күлмәк. Ә әби нинди гүзәл вә ни ретро киемнәр менә. Гүзәл һәм шундый матур фигуралы булган. Рәхмәт, рәхмәт, Айзат. Инде әлбәттә. Менә чәй, чәй савытлары бармы мондый? Хәтерлисеңме син? Әйе, дәвәнидә бар иде шундый, хәтерлим. Әйе, менә шушындыйлар. Ну, нәрсә таптым инде. Бүтән әйберләр бик күп инде авылда торганда. Ә менә бу тагын бүгенге көнгә хәтле килә рубанок. Бу элек шушының белән агачы белән эшләдек, ә бу тимере до сих пор бүгенге көнгә хәтле. Тоже ретро дип саныйм мин моны. Әйе, әйе, дөрес саныйсың, Айзат, мондый әйбер минем дәү әтиемнең дә бар иде, һәм мин шуны белән уйнарга ярата идем. Уйлап кая, кая сакланган бу әйберләр дип сорыйлар, Айзат. Тормыш булгач, кирәге чыга, өйдә хәйран рубанок ярдәм итә. Боларын артистлар булгач киеп тә карыйбыз, кызга да кигезәбез шунда. Ярар, Айзат, бик зур рәхмәт сиңа, бик кызыклы әйберләр күрсәттең һәм инде әлбәттә җыр да көтәбез синнән, баянга, шулай бит? Нинди җыр җырлап безгә? Мин заданиены ишеткәннән соң ретро темалар, тематика булгач инде бер 11ләп җыр карап куйдым, әлбәттә, яратканнары янында икенчесен табасың да, тагын да мысы матуррак икән дип. Шуңа күрә менә Рәдиф абый Гатауллин сүзләренә Марс Макаров көенә Язгы ташу дигән җыр күңелемә бик тә ятты, барып чыгармы юкмы? Шуны җырлап карыйм әле. Киттекме? Канат какты гомер җилкендерә җанны, Язның җырларына, язның җырларына. Сокландык без карап язның бозларына, Язның бозларына, язның бозларына. Язгы ташым, язгы ташым. Тавышым, моң агышы, әллә тавышым, әллә кайгышым, әллә тавышым, әллә кайгышым. Гөрләгәндә сулар, безнең ярсу җырлар, нигә һаман тынмый, нигә һаман танымый? Язлар саен сулар, шаулаганда шулар, нигә онытылмый, нигә онытылмый? Язгы ташым, язгы ташым, су тавышым, моң агышы, әллә кавышым, әллә аерышым, әллә кавышым, әллә аерылышым. Язда шулай килер еллар моңы эреп, ташкын суларында, ташкын суларында. Кабатланыр мәңге безнең күңел яме, яшьлек җырларында, яшьлек җырларында. Язгы ташым, язгы ташым, су тавышым, моң агышы, әллә кавышым, әллә аерышым, әллә кавышым, әллә аерылышым, әллә аерылышым, әллә кавышым. Браво, афәрин, Айзат! Ну, мактау. мактадылар сине монда хәзер комментарийларда. Э, барысына да бик э, барысына да бик ошады, классташларың да карый икән, барысына да зур сәлам. Айзат, бик зур рәхмәт сиңа. Инде калган э, барлык теге искә төшергән җырларыңны Алла бирсә, сольный онлайн концертыңда тыңларга насыйп булсын, шулай бит? Түгел, Алланың рәхмәтләре булсын, барыбызга да исән сау, исән сау яшәргә язсын. Аннан соң әйтәсем килгән инде, якынлашып килүче Рамазан айлары белән безгә артистларга килешә, барыбыз да уразага, уразага. Алла бирсә. Рәхмәт. Айзат Мәрдән, дуслар, Айзат белән саубуллашабыз. Пока-пока. Исән саулар. Бик зур рәхмәт, Айзат. Менә шулай итеп инде әлбәттә гармун тавышлары да чыгаргач тагын да бит. Дуслар, хәзер инде мин беләсезме кемне чакырам? Туры эфирга хәзер карыйк әле, карыйк монда микән ул? Монда, дуслар, инде бу җырчы турында э, менә шуны әйтәсем килә. Хәзер башта аны әйдәгез, күрәбез барыбыз да. Татарстанның атказанган артисты Эльвира Хайруллина безнең концертта хәзер чыгыш ясаячак. Эльвира, хәерле кич. Битеңә ут төшә каяндыр. Утны нитеп битеңә ут төшә каяндыр, ут төшә. Хәзер әйтәм кызыма, рәтләп куй әле, пожалуйста. Ну, Инде утны рәтләгән вакытта Эльвира шуны әйтәсем килә. Бу теге Синең яшеңне әйтергә теләмим, ләкин Эльвира Хайруллина минем балачактагы иң яраткан җырчым иде. Мин Эльвира Хайруллинаның бөтен җырларын яттан белә идем, дуслар. Аеруча менә Авылым егете дигән җырын э, бөтен җирдә җырлап йөри идем. Беләсезме, дуслар, мин дә хәзер олыгаеп үзем филармониягә эшкә килдем. Ә Эльвира Хайруллина һаман шул ук Эльвира Хайруллина. Яшь һәм чибәр. Инде э, бергә эшләгәнебезгә бик шатмын, Эльвира, синең белән. Мин дә, рәхмәт. Ни хәл, Эльвира? Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Аллага шөкер, хәлләр әйбәт. Инде, әлбәттә, э, синең матур җырларыңны хәзер ишетергә ашкынабыз. Эльвира, нинди э, ә, беренче сорау инде, әлбәттә, берәр әйбер таптыңмы соң кызыграк? Әйберне таптым, таптым, менә Тап, Күрсәт әле. Күрсәтәм әле, менә карагыз. Менә шундый әйбер. Бу әйбер печенье пешерә торган, менә карагыз әле. Бу, бу теге хәзер бит сатуда тоже андый әйберләр бар, әйме? Моның теге Ну, бик точно элеке. Элеке әйбер икәнен доказать итәр өчен менә монда тамашачылар күрер микән? Менә монда язылган бәясе дә бар менә. Карагыз, Ничә? С дигән, әйеме? С 4 р дигән. 4 сум. 4 рубля, 4 сум. Элек бит бәяләрне шулай куялар иде бит. Хәтерлисең, хәтерләмисеңдер ул. Элек бөтен әйбердә шулай. Мондый әйбер бар иде бездә дә. Әйе, мондый әйбер бездә дә бар иде. Мин мондый печеньены бик яратам инде. Хәзер дә пешерәсеңме соң, Эльвира? Пешерәм, пешерәм. Менә әле искә төшердең бит син бүген. Әйе. Менә алайса пешерәсең инде иртәгә. Пешерергә кирәк, әйе, Алла бирсә. Нидер инде күрәбез сине э, пианино янында утырганыңны. Әллә үзең уйнап җырлап күрсәтәсеңме? Әйе, мин шулай итмәкче булам әле бүген, чөнки э, менә бу туры эфирларны кичә дә карадык. Теге звук белән ничектер, музыкалар белән бит инде үзең дә күрдең, ничектер авыррак, э, авыррак чыкты. Шуңа мин әйтәм, былайрак итеп җырлап карасам, бәлкем Рәхим ит, Эльвира, без сине бик инде теләп тыңлыйбыз. Менә күп кеше яза, сине сагынганнар. Нинди җыр? Мин э, җырламакчы булам үземнең җырымны. Син барында дигән җыр. Ки үземнеке. Сүзе, сүзләре Тәслимә Низами иҗат иткән. Тамашачылар белән бергәләп. Хәзер әз генә төшерим микән? Күренә. Нормально? Һәр кешенең үз язмышы, үз бәхете кулларында. Дөнья гөрләп җырлап тора. Син барында, син барында, бәхетемне эзләп киләм. Бәхетемне эзләп киләм. Бәхеткә ямь синдә генә, сине сөю, сөю җыры. Ялкын тулы йөрәгемдә. Роза гөле кулларыңда, шатлык сибә юлларыма. Бәхет гөле мәңге сулмас, син барында, син барында. Бәхетемне эзләп киләм, бәхеткә ямь синдә генә. Сине сөю, сөю җыры, ялкын тулы йөрәгемдә. Бәхетемне эзләп киләм, бәхеткә ямь синдә генә. Сине сөю, сөю җыры, ялкын тулы йөрәгемдә. Ишетеләме? Ну, әзрәк якынрак булса, әйбәтрәк булыр иде. Нәрсә якынрак? Син якынрак булсаң. Дуслар кулы кулларыңда, бәхет яусын юлларыңа. Гел кояшлы булыр таңнар, син барында, син барында. Бәхетемне эзләп киләм, бәхеткә ямь синдә генә. Сине сөю, сөю җыры, ялкын тулы йөрәгемдә. Бәхетемне эзләп киләм, бәхеткә ямь синдә генә. Сине сөю, сөю җыры, ялкын тулы йөрәгемдә. Сине сөю, сөю җыры, ялкын тулы йөрәгемдә. Ялкын тулы йөрәгемдә. Күптән уйнаган, Браво! фортепианода күптән уйнаганым юк иде. Менә бит. Молодец, Эльвира, бик матур булды. Инде күп кеше менә монда шулай ук яздылар. Минем яраткан җырчым, минем яраткан җырым дип. Яшьлеккә кайтып килде. Хәтта берсе мине биергә дә чакырды, Эльвира. Әйе, бу җырга шуны игътибар итәм, ниндидер концертта булса да, мәҗлестә булса, бөтен кеше торып бии башлый. Рәхмәт, Эльвира, сиңа бик зур инде шушы концертта күрүебезгә бик шатбыз. Шулай бит, дуслар, гафу итегез. Яхшы, рәхмәт. Тагын да сез синнән инде матур-матур җырлар көтеп калабыз. Концертларда, Алла бирсә, очрашырга насыйп булсын. Шулай бит. Амин. Тагын бер кат алкышлар, дуслар, Татарстанның атказанган артисты Эльвира Хайруллина. Рәхмәт. Кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт, Эльвира. Пока-пока. Дуслар, хәзер мин эфирдан чыгып торам бер бер минутка. Чөнки безнең вакытыбыз бетә, мин эфирны саклап калдырырга телим. Аның өчен менә хәзер бер сәгать үтүгә 5 минут калган. Эфирны сүндерәм, ләкин сез яңадан минем туры эфирга әйләнеп кайтырсыз бит, шулай бит? Мин борчылмыйм, мин сезне көтәм. Дуслар, сүндерәм ярыймы һәм инде яңадан киләсе икенче сәгатебезне башлап җибәрәбез. Шулай бергәләп әле тагын-тагын бик бик матур җырлар, кызыклы сораулар алда. Шуңа күрә көтеп калам сезне. Ә монысын сүндерәм. Дуслар, мин яңадан сезнең белән, без яңадан сезнең белән, әйдәгез яңадан инде кушылыгыз. Безнең кечкенә генә антракт булды дип кабул итегез. Антракттан соң инде яңадан сезне күрергә бик шатбыз. Көтәбез, көтәбез, әйдәгез. Керегез, керегез тизрәк. Белмим, саклап калдыра алганмынмы икән инде, юк микән теге туры эфирны. Сакланып калгандыр дип өметләнәм. Сәлам, сәлам барыгызга да, дуслар. Концертыбызның икенче өлешен башлыйбыз дип, дип әйтергә була. Хәзер әз генә, әз генә менә сезне көтәбез дә. Кереп җиткәнегезне безнең залыбызга. Ничек соң, гомумән, концерт ошыймы сезгә? Әле менә халыкны көткән арада инде кергәннәр әзрәк язып җибәрегез, безгә бик күңелле булыр иде. Ошыймы сезгә? Әллә берәр җитешсезлекләрем булса, инде язып җибәрегез. Төзәтергә тырышырбыз. Рәхмәт, рәхмәт, менә яңадан инде керәсез, яңадан кушыласыз безнең эфирга. Ошый дигәннәр. Рәхмәт, рәхмәт. Бик зур, без бик шат ошагач. Бик зур рәхмәт, дуслар. Хәерле кичләр, матур концертыбыз дәвам итә. Бик тә ошый, рәхмәт, Рима апа. Хәлләр ничек концерт? Шәп! Да, әйбәт концерт. Рәхмәт бик зур. Үзең җырлап җибәр. Үзем башта җырлаган идем, инде соңрак вакыт калса тагын җырларымны ала бирсә ярыймы? Бүген мин күбрәк алып баручы, дуслар. Инде үзем җырлаганны теге сольный онлайн концертларда алабирса ишетә алачаксыз. Ләкин бүген вакыт калса, тагын бер тапкыр әйтәм, бәлки тагын берәр җыр җырларбыз. Һәм инде, дуслар, киләсе безнең җырчыбызны каршы алабыз. Әйдәгез, барыбыз бергәләп. Шулай ук Татарстанның атказанган артисты. Хәзер табам мин аны. Танылган җырчыбыз, әле аның күптән түгел генә ел да уздырдык. Ял көннәре, э, ял көнне ТНВ каналында шул концертны күрсәттеләр дә, әгәр дә караган булсагыз, дуслар, каршы алыгыз. Айдар Исәннәрмесез? Айдар абый, Айдар абый, менә менә Эхо Хәлләр Аллага шөкер, бөтен ил кичергәнчә, ил генә түгел, дөнья кичергәнчә, менә шушы үз изоляциядә ятабыз. Әмма ләкин бер дә тыныч кына ятырга вакыт юк. Эшләр гөрләп бара. Менә нәрсә белән шөгыльләнәсез? Ой, бу изоляция хәтле булган булганнан да ничектер тынгысызрак китте әле тормыш. Минем өйдә бер укытучы һәм ике укучы өйдә. Әй, берсе бер бүлмәдә укыта, берсе бер бүлмәдә укый, тагын берсе бер бүлмәдә укый. Төшкә хәтле шулай уза, иртәннән алып миңа аяк очына басып кына аларга комачауламаска, шунда читтән-читтән генә тавыш-тынсыз гына йөрергә туры килә. Төшкә хәтле шулай үтә. Төштән соң безнең WhatsAppта нәрсә дә булса уйлап чыгарып торалар көнне. Көненә берне генә түгел, көненә бер 15-не уйлап чыгарып торалар. Бер идеяга бер 115 сообщениеләр килә, әнә шуларны укып, шулар белән үтә дөньялар, гомерләр. Дуслар, инде менә инде менә Айдар абый белән белән каралган идек. Идек. Шундый да эхо булды. Эхо булды. Инде ни алай икәнен. Бүтән җырчылар җырчылар белән эхо юк. Шуңа күрә инде әйбәт итеп. Шуңа күрә мин мин түгел. Әйдәгез Айдар абый. Айдар абый матур матур бездән. Менә медальләр тагып килгән идем әле мин сезгә күрсәтергә әйтеп. Совет белән. Совет белән бәйле менә. Каян килде? Каян килде? Сиңа күренмәгәндер бу. Менә бу революциянең 100 еллыгына Геннадий Андреевич Зюганов тапкан бик матур җырлаган өчен һәм шушы революция, совет чоры турында җырларны бигрәк йөрәккә үткәреп җырладың дип шуны күрсәтеп үтим әле дидем. Барысы да теге совет чорында калган әйберләрне күрсәтәләр. Шул күрә менә тагып утырдым. Тагын монда такмыйча каян тагам инде? Кайда тагам инде мин? Менә бүген Айдар абый. Хәзер инде Рәхәтләнеп сезнең белән бер җырлап аласы килә. Бу җыр шул нәкъ ретро җырлардан инде. Илһам ага Шакиров көе, Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләре. Очрашу җыры дип атала. Анда әйдәгез бергә җырлыйк әле дип атала. Әйдәгез бергә җырлыйк әле. Кадерле тамашачылар, киттек. Эх, хоп. Килдек, дуслар, Идел диңгез кичеп, Сезне сагынып, кошлар кебек очып, Кош канатлары туган илемдә, Кош канатлары минем иңемдә. Әйдәгез, дусларым, җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына, Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Бергә җырлыйк, дуслар! Эх! Ничек? Бүләк итеп чәчәкләр өзмәдем, Сезгә мин иң матур җыр эзләдем. Матур җыр таптым туган илемнән, Моңлы көй йоттым тургай теленнән. Әйдәгез, дусларым, җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына, Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Шулай бит? Эх! Әйдәгез, дусларым, җырлыйк бергә, Иң матур җырларны сайлап кына, Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу дөньяда сайрап кына. Бик зур рәхмәт. Инде сезне сүндереп мөбарәк. Әлбәттә, әлбәттә. Сау булыгыз, исән. Рәхмәт өчен. Сау булыгыз, сезгә рәхмәт. Дуслар, менә белмим нигәдер Айдар тавыш инде көндез дә чыгып караган идек, әйткән идем инде, ниндидер эхо бара, әллә квартирасы шундый зур микән? Белмим, дуслар. Инде карадым Айдар абый җырлаган вакыт вакытта бик матур комментарийлар яздыгыз. Инде элеккеге радиодан тыңлаган шикелле шундый тавышлар искә төште дигән комментарийлар да булды. Шәп, әйе, чыннан да Айдар абыйга бик зур рәхмәт катнашканы өчен. Бик күңелле, кәеф күтәргәнегез өчен рәхмәт, дуслар. Безгә дә күңелле, сезгә дә күңелле, Аллага шөкер, без бик шат. Ә инде хәзер безнең концертыбызны беләсезме, кем дәвам итә? Алар инде гадәттә сәхнәгә икәү чыгалар. Ләкин бүген шундый эксперимент, дуслар. Безнең инде сез беләсез, бу онлайн рәвештә өчәүләп туры эфирга чыгып булмый шул. Мин хәзер ишетелә, әй, хәзер әйбәт дигәннәр. Әйе, өчәүләп чыгып булмый. Шуңа күрә без бу матур дуэтны, искиткеч ике матур кызны инде э, хәзер бүлергә булдык. Алар хәзер сезнең каршыгызга берәм-берәм чыгачаклар. Инде барыгыз да аңлагансыздыр, кем турында сүз бара, дуслар. Каршы алыгыз Фәридә Алсу дуэтының Фәридәсе. Хәзер менә мин аны эзләп табам да һәм без аны бергәләшеп, кул чабып каршы алабыз. Татарстанның атказанган артисты Фәридә Ахметшина. Фәридә, кайда син? Менә, менә бит ул безнең э, кич. Хәерле кич, Сөмбел, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Ой, шундый күңелле эфир бара, мин теге башыннан ук карый башладым. Үзебезнекеләр, җанга җылы, рәхәт. Кем уйлап чыгарган? Шулай бит, Фәридә. Бик-бик сагындык. Әле ярый шушы Инстаграм бар, туры эфирлар бар, безнең Казан шәһәр филармониясе бар. Һәм син, Сөмбел, безнең сандугачыбыз шулай оештырып, матур итеп эшеңне алып барасың. Рәхмәт, бик зур, Фәридә. Ничек соң менә хәзер инде үзең генә, яныңда менә Алсу утырмый хәзер, э, әзрәк уңайсыз түгелме? Ансы күңелсезрәк инде, әлбәттә. Без көн саен сөйләшсәк тә, менә тут эфирда бергә була алмыйбыз, кызганычка каршы. Мин җырласам да, аның тавышын барыбер ишетәм, ул да шулайдыр. Вакытлыча гына. Ярар, түзәрбез. Фәридә, бик зур рәхмәт. Инде менә синең э, теге әйберләр темасын дәвам итәбез. Берәр нәрсә таптыңмы? Без бит инде бүген СССР чоры э, турында сөйләшәбез. Э, ничек син? Э, совет заманына килгәндә, безнең балачак шул заманда үтте бит инде. Һәрбер нәрсә инде менә яулыклар да булды, мин инде кабатланмыйм. Шунысын әйтәсем килә. Э, дәвәнидән минем калды э, чәй сервизы. Менә шуның шикәр савытын күрсәтә алам. Бу элеккеге замандагы шикәр савытының хәтта менә астында СССР дип язылган күрсәгез. Менә без синең сүзеңә ышанабыз, Фәридә. Миңа әйтә, кит инде совет замандагы әйберләрне чыгарма инде, дип мәрхүмкәем әйтәм дә әни. Совет заманында шундый сыйфатлы әйберләр ясаганнар. Менә әле дә бүгенге көнгә кадәр кулланабыз. Шикәрем шушында. Менә, бик тәмле инде алайса син, синең чәйләрең, шулай бит, Фәридә? Молодец, шундый истәлекле әйберләрне әйберләрне саклап калган. Тиз җитә, вакыт шундый тиз үтә. Теге безнең җырыбыз бар бит, үз өеңдә үз кием дип. Шулай үз киебез белән яшәп балалар белән, Маратым белән, әле ул менә монда әзерләнеп утыра. Мин сораган, мин әйтәм, Марат туры эфирда инде берәр нәрсә бәлки башкарырбыз дип. Ризалашты тагы. Ярар, ахрысы. Яратадыр, яратадыр мондый, мондый э, инде хатын-кызны яратмаска мөмкин түгел, шулай бит, дуслар. Фәридә, без инде э, беләсеңме, мин менә Марат дигәннән сезнең гаилә бит инде кино белән бәйле, шулай бит? Әйе, әйе, соңгы арада кино безне бик тә кызыксындыра башлады. Менә э, нинди теге сорау, сораулар бирим икән дип уйлагач, э, Фәридә, э, синең турында менә э, уйлап утырдым да, берәр кино турында инде совет фильмнары, совет чорындагы фильмнарны искә төшермәскә мөмкин түгел дип уйлыйм мин, әгәр дә син риза булсаң. Менә әйт әле, синең иң яраткан совет фильмың нинди? Совет заманындагы кинолар, аларны бөтен кеше ярата инде. Шуларның кайсысын әйтмәкче булам икән? Иң яратканы бәлки Девчата киносы. Фәридә, берничә тапкыр карасам да, гел теге аерылмыйча карап утырам. Фәридә, беләсең, минем дә яраткан фильмым Девчата. Мин аны белмим, бер инде йөз ничә мәртәбә караганмындыр. Инде бөтен э, инде андагы әйтелгән сүзләрне яттан беләм, беләм. Ләкин менә барыбер кәеф булмаганда гел шушы фильмны кабызып куям да, э, инде кәефләрем күтәрелеп килә. Менә минем монда хәзер карыйм Девчатаны табам. Э, шундый кечкенә генә бирем сиңа. Фәридә, инде рус телендә әлбәттә дәвам итәбез. Э, бу безнең фильм рус телендә, шуңа күрә мин шушы фильмнан э, иң теге э, истә калган ниндидер фразаларны әйтә башлыйм, ә син аны ахырын әйтеп бетерәсең, ярыймы? Угу. Менә мин Әйдә искә төшер хәзер, менә чатны таптым. Искә төшер хәзер шушы фильмдагы сүзләрне. Менә монсы. А я вот не буду выходить замуж. Одной ведь лучше. Что она там дальше говорит? Хочу, что-то делаю, а хочу что-то. Хочу, не делаю. Нет. Ну-ка, давайте подсказывайте, Фаридага. А я ведь не, а я вот не буду выходить замуж. То есть, кем әле аның исеме анда? Тося, Тося. Тося. Одной ведь лучше хочу. Что-то ем, подсказываю. Пирожки? Нет. Нет, смотри, подсказывают. Фарида, күрәсеңме? А, хочу халву ем, хочу пряники? Да! Это вообще моя любимая фраза, когда меня спрашивают, Симбель, почему ты все еще не замужем? Я тоже так говорю, хочу халву ем, хочу пряники. А мне там нравится фраза, знаешь, какая? Я вот раньше думала, как это люди целуются? Им же носы должны мешать. А теперь смотрю, не мешают. Не мешают, да, я тоже знаю, это уже самый конец практически фильма, да. Но еще, ну, несколько фраз попробую тебе сказать. Головной убор. Кем әле анда килә, теге безнең ни килә? Яңаларның управляющийлары килә общежитиега. Головной убор, между прочим, в помещении снимают, по-моему, так? Нет? Да, тебе нужно пересмотреть этот фильм. Головной убор, между прочим, так не носят. А, это Тося у нас говорит, когда они едут, ты поездом, да, надо, ну, надо носить вот так, да, почти. Фарида, ну еще один шанс, да, еще одну фразу, давай попробуем вместе вспомнить. Да. Так, сейчас скажу. Зря сидите, этим говорят, которые там сидят. Как раз концовка фильма. Угу. Сидят там, целуются. А Пуговкин что говорит? Зря сидите. Жилплощади больше не будет. Да? Ура! Жилплощади в этом году не предвидится. Молодец, угадала. Давай аплодисменты Фаридеге. Фариде, я понимаю, я тебя застала врасплох. Болай тиз генә, әлбәттә, теге искә төшереп булмый, шулай бит. Шулай бит. Рәхмәт бик зур. Вот тут уже вот пошли подсказки сиңа. Жилья в этом году не будет. Ну да, смысл тот же. Кино дигәндә минем шуны әйтәсем килә. Мулла киносын хәзер YouTube каналыннан күреп була. Ни өчен әйтәм? Чөнки минем Маратым ул фильмның продюсеры, күптән түгел аны YouTube-ка чыгарды. Менә шушы карантин вакытында рәхәтләнеп бу киноны карап була. Без инде филармония артистлары бөтенебез дә карап чыктык. Инде әлбәттә искиткеч фильм, хөрмәтле дуслар, барыгызга да инде киңәш итәбез фильмны карарга. Фәридә, ә хәзер җыр. Ой, рәхәтләнеп. Әйдә. Ә мин, Фәридә, мин син җырлаганда тиз генә зарядка артыннан барып киләм, ярыймы? Зинһар өчен кермә төшләремә, мин бит сине күптән оныттым. Җәй җилләре күптән, күптән алдылар, тараттылар сагыш болытын. Җәй җилләре күптән, күптән алардылар, тараттылар сагыш болытын. Зинһар өчен Кермә төшләремә Уянам да никтер буйга Әйтерсең лә су алмакчы булам Күптән кипкән сусыз кыядан Әйтерсең лә су алмакчы булам Күптән кипкән сусыз кыядан Зинһар өчен кермә төшләремә Таң атуга төшләр өзелә Көннәремне елларымны алдың Төннәремне калдыр үземә Көннәремне елларымны алдың Төннәремне калдыр үземә Зинһар өчен кермә төшләремә Минем хәлгә кемнәр төшенә? Сөям хәзер бары, бары хыялымда. Яшим хәзер бары төшемдә. Сөям хәзер бары, бары хыялымда. Яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары. Яшим хәзер. Төшемдә. Ах, ничек матур! Фәридә, Марат, сезгә бик зур рәхмәт, дуслар, әйдәгез, күбрәк-күбрәк җибәрәбез аларга чәчәкләр, алкышлар. Сәлам, сәлам, хәерле кичләр сезгә дә. Бик зур рәхмәт сез инде безнең концертта икәүләшеп шулай катнашканыгыз өчен. Рәхмәт зур итеп сезгә дә. Күңелләр күтәренке булсын, гел шулай бергә очрашырга насыйп булсын. Теге тормышны матур итеп уйлап бирсәң, тормыш матур бара. Менә шундый вибрациядә калыйк әле. Пока. Амин, шулай булсын, Фәридә. Инде сиңа да бик күп комментарийлар, бик монда күп комплиментлар яздылар, укып чыгарсың, ярыймы, яңадан туры эфирны карап чыкканда. Рәхмәт, Безо, Татарстанның атказанган артисты Фәридә Ахметшина иде бу. Фәридә Алсу дуэты. Пока-пока. Эстафетамны Алсуыма бирәм. Әйе, әйе. Әйе, чыннан да, дуслар, инде хәзер озак та сузмыйча Алсуны да Алсу. Шулай ук инде Фәридә Алсу дуэтының Алсуы, беләсезме, бүгенге концертның энергетикасы шундый көчле, хәтта минем телефонның зарядкасы бетеп куйды. Гомердә алай бетми иде. Менә ул безнең Алсуыбыз. Нинди чәчәк куйган Алсу Сөнгатуллина, шулай ук инде Татарстанның атказанган артисты, яраткан җырчыбыз. Инде Фәридә җырлады, Фәридә белән сөйләшеп алдык. Алсу, сине дә күрергә бик шатбыз. Ничек кәефләр, ничек хәлләр? Хәерле кичләр барыгызга да. Сөмбел матурым, сәлам. Инде бүген көндез белән күрештек синең белән, шулай бит эфирда. Әйе, барыгызны да бик-бик сагындым. Фәридәне дә сагындым, кешеләрне дә сагындым. Алар инде, әлбәттә, минем, беләсеңме, төшләремә керә башладылар. Фәридә, син, безнең коллегаларыбыз, кешеләр. Шуңа күрә барыгызны да кеше күрәсе килә. Әйе. Күп-күп кешеләрне күрәсе килә. Аралашасы килә. Рәхмәт, Алсу. Инде син э, беләсең, безнең бүген шундый ретро тематика, шулай бит. Инде менә башыңда бу теге э, аксессуар да шул ретро стильдә, шулай бит. Менә мин тапмадым. Кибеткә чыгып булмады, өйдә булмады. Бер нәрсә шулай башыма бер нәрсә такмакчы идем, бер чәчәк. Сөмбел, син болай да бик чибәр, бик мөлаем. Без сине Ой, рәхмәт, рәхмәт, Алсу. Рәхмәт, Алсу. Инде син берәр кызыклы әйбер таптың микән, шуны сорамакчы булам. Беләсеңме, таптым. Менә китаплар арасыннан, беләсезме, нәрсәләр килеп чыкты? Менә, ну, акчалар, акчалар, совет заманындагы акчалар. Менә 1 сум, 5 сум, күрәсезме? Үз үз вакытында алар бик зур акча иде, менә 5 сум ул бик зур акча иде. 1 сум менә 2, 2 штук килеп чыкты китаптан. Син бай, Алсу, бай. Беләсеңме? Кайсыгызда тагын шундый акчалар сакланды, языгыз әле. Мин дә кечкенә вакытта аларны җыя идем. Әйе. Менә без кечкенә вакытта, менә мин әле хәтерлим, э, мин бит инде Казанда туып үстем һәм кибетләргә бик еш э, барырга туры килде. Ипи аладыр идек. Мин әле хәтерлим, кара ипи 16 тиен торадыр иде. Батон торадыр 22 тиен. Карамельный конфет фруктовый торадыр 1 сум да 30 тиен. Ә менә иң яратканы туңдырма булды. Туңдырма алсу төстәге 7 7 тиен иде һәм мин аны шундый яратып ашыйдыр идем. Менә әле дә тәме исемдә тора. Шуңа күрә совет заманын бик сагынам. Бик саг. Әле э, хәтерлисездер, менә шундый торалар иде газированный су белән. Э, әйе. Аппаратуралар. Әйе. Автоматлар һәм анда бер стакан торадыр, граненый. Көненә бер 100 кеше шуннан эчәдер инде. Нинди дезинфекция, Анда вирус дип, бактерия дип бер кеше дә уйламаган. Чайкап куялар да эчеп җибәрәләр. Менә шундый бик кызыклы, бик әйбәт вакыт иде. Ой, рәхмәт, Алсу. Инде чыннан да күп кеше менә шулай ук язалар. Акчалар бездә дә бар дип, бездә дә сакланган дип. Эх, шул ул акчалы вакытлар кайда икән дип тә яздылар инде монда. Ә менә беләсеңме, Алсу, менә бер, бер соравым бар сиңа. Ә, син беләсеңме, мәсәлән, менә Жигули машинасы күпме торган икән ул вакытта? Менә чыкканда инде. Или, хәзер 7000 суммы? 7000 сум или 3000 сум? Белмим. Хәтерләмим. Дуслар, ничек уйлыйсыз? 3000-ме, 7000-ме? Жигули машинасы күпме торган икән? Ну, бик э, кыйммәт инде. 3000 3000 әзерәк инде алсу. 7000 диләр менә монда. 7500 дә китте монда. Әйе. Һәм ул машина бит инде акча булгач та аны бит алып та булмыйдыр, чиратка басып кына алалар иде. Менә нинди мин, э, тагын монда вариантлар китте 5000, 4000. Э, мин бүген интернетта шулай ук карап утырган идем. Һәм менә шушы Жигули машинасы э, бүгенге көндә менә интернетта шундый фактлар 5000 торган икән, дуслар. Инде шуңа күрә инде 3000 дә түгел, 7000 дә түгел, ә 5000. Рәхмәт, дуслар, вариантларыгыз өчен. Менә мин дә таптым 1 сум бүген дигән. Үзебезнең кешеләребез. Айзат та язган әле безнең банк Алсу икән дип. Алсуда икән дип. Әйе, менә 5 5 сумга э, элек э, ресторанга барып, өч кеше рәхәтләнеп э, ашыйлар иде һәм такси белән рәхәтләнеп кайтып китәләр иде. Әле сдачасы да бар иде. Алсу, менә безне безнең директорыбыз карый икән менә бу туры эфирны. Наил Тафикович, сезгә зур сәлам, рәхмәт безне караганыгызга. Наил Тафикович әйтә, 3000 Жигули торган, ә 5000 Волга ди. Без инде директорга каршы килә алмыйбыз. Шулай бит? 3000 димәк Жигули, ә Волга 5000. Менә шулай итеп истә калдырыгыз, дуслар. Алсу, инде ниһаять, э, синнән бер матур җыр әлбәттә көтеп калабыз. Нинди җыр башкарып үтәсең? Э, безнең репертуарда э, Фәридә белән элеккеге җырлар бик күп. Һәм иң яратканы, минемчә инде, ул инде Әнвәр Зарипов һәм Сара апа Садыйкова язган җырлары. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Әйдәгез әле бергәләшеп, шул җырга кушылып җырлыйк әле аны. Әйе, без бу җырны барыбыз да беләбез, яратабыз, җырлыйбыз синең белән бергә. Ишетеләме музыка? Ишетелә. Ничә ел буе мин инде моңлы бер сер йөртәм йөрәк түрендә. Ялкын учагы күкрәккәемдә, шул инде хәзер җыр булып чыга. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Эх! Йөргән юлдан моңланып үтәм, кабатлый йөрәк, кирәкми бүтән. Ничә мәртәбә каршыңа килдем, тик каушап калдым дулкынланудан. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. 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 Алсу яшьлекнең, матур яшьлекнең азагы бары кавышу булсын. Бәхетле тормыш гел балкып торсын, мәңгелек булсын, җырлары калсын. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Дибез, дибез! Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. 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 Сезне яратам, сезне яратам. Алсу, без дә сине бик яратабыз. Рәхмәт бик зур. Яратып, яратылып яшәргә насыйп булсын. Һәм Алла бирсә, Алла бирсә, күрешергә дә насыйп булсын. Бәхетле тормышларда яшик, дуслар. Рәхмәт, Алсу, рәхмәт, бик зур рәхмәт сиңа. Исән сау бул үзең дә инде. Тагын да, тагын да матур җырлар көтәбез сездән, Фәридә, Алсу дуэтыннан. Бүгенге кичтә безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Пока-пока. Дуслар, менә шулай күңелле генә бара бугай. Шулай бит без хәзер инде, хәзер карыйбыз, кемне чакырабыз туры эфирга. Безнең ретро концертыбызны дәвам итә. Татарстанның аз казанган артисты, көч тавыш иясе. Мин инде ул сезне шундый яратам әйтергә, чөнки чыннан да шулай, мин үзем чыннан да шулай дип уйлыйм. Инде Рөстәм Асаев тагы кебек тавыш инде әлбәттә беркемдә дә юк. Аны меңләгән арасында э, танып була, дуслар. Каршы алыгыз Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев! Кичләр, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Сөмбел, хөрмәтле коллегаларым, дуслар! Һәммәгезне күрергә һәм һәммәгезнең дә җырларын тыңлап утыруыма шундый шатмын. Сезне күрергә бүгенге шундый матур кичтә. Һәм инде э, Сөмбел, бүген бит инде сыр турында һәм дә Ленин бабаебыз Әйе. 150 яшенә булгач инде мин галстукны да кызылдан бәйләп куйдым инде. Молодец. Әйе. Патриотик э, тәрбия алган егет буларак, э, инде минем туган елларымда 77 ел һәм инде менә һәммәбез дә бит инде матур иттереп э, нәрсә дә булса күрсәтә совет чорында. Әйе. Минем инде беренчедән күрсәтәсем килә, менә бу э, күренештән 77 Күренә, күренә. елгы э, Октябрь революциясенең 60 еллыгына эшләнгән подстаканник, стакан. Менә бит. Беренчедән шушы. Ага, Менә күрдек. Икенчедән, э, менә мондый сәгатьләрне бик зур. Менә шундый сәгать бездә дә бар иде, Рөстәм. Менә бу сәгать инде минем тормыш иптәшем туганга әбисе бүләк иткән булган. Бу 1987 елгы сәгать, менә тамашачылар. Менә бусы тагын бер әйбер бар. Мондый сәгать, дуслар, күбегездә булгандыр, шулай бит әле дә саклангандыр. Сөмбел, тагы да иң кадерле менә бу инде минем. Күрәсезме? Менә СССР дип язылган знак качествосы да бар, күренәме? Әйе, әйе. Знак качествосы да бар. Бу э, аккордеонны миңа 5 яшемә әти белән әни алып биргәннәр иде. Бу 82 ел. Нинди истәлек. Моны инде э, мин э, үзем уйнап, өйрәнеп, көйләр чыгарып, э, әбиемә кайтып, мәктәптән соң да кайтып уйныйдыр идем. Менә шундый көйләр. Иң беренче көй Бармаклар хәзер бераз үскән. Әйбәт, әйбәт. Бу аккордеонны үземнән соң племянникларга бүләк иттем дә, алар инде аны бик каты уйнамасалар да, уйнарга өйрәнмәсәләр дә, ватырга мастер булдылар. Казанга алып килеп, бер ике ел элек э, Рәшит абыйга, мастерга биреп, консерваториядә эшләгән. Ул миңа менә эшләп бирде. Мин бик кадерләп шкафта гына тотам инде. Менә шул. Ай, рәхмәт, рәхмәт, Рөстәм, шундый сәләтле әйберләреңне күрсәткәнең өчен. Кассета! Бу кассеталар инде алар инде совет чорыннан соң да булды. Без инде теге э, укыган вакытларда, студент вакытларда менә кассеталарга яздырып, минусовкаларны мин дә эләктем әле ул чорга. Шуңа күрә инде бусы инде барыбер совет чорында чыккан әйбер, шулай бит? Әле үзеңнең э, җырларың да бар, э, альбомнарың да бардыр шундый кассетада. Да чыккан иде. Әйе. Һәм инде э, нәрсә әйтәсе килә? Сөмбел, чыннан да безнең быел Ленин бабаебызга 150 яшь булса бүген, шулай бит ТАССРга 100 ел, шулай бит? Ә бу бер гасыр эчендә күпме безнең әби-бабаларыбызның хезмәте бүгенге көндә Аллага шөкер, матур иттереп яшибез, тормышыбыз матур. Барча да менә инде коммунизм инде, Аллага шөкер, менә өйдән генә утырып чыкмый гына концерт бирәбез. Э, шулай бит. Шуңа күрә барлык коллегалар, коллегаларыбызга, Казан шәһәр филармониясе хезмәткәрләренә барчагызга да кайнар сәламнәр. Һәм инде э, Сөмбел, мин инде башта э, бер эстрада җырлармын дигән идем дә, әмма ләкин менә безнең шушы матур чаралар бит инде, ТАССРның 100 еллыгына багышлангач, мин инде патриотик җыр була, җырчы буларак әзрәк патриотик җырларны бик хөрмәт итәм. Һәм үзебезнең республикага арнап Татарстанның ат казанган артисты, Казан шәһәр филармониясе солисты Рөстәм Асаев һәм барлык коллегаларыбыз кушылып, Республикам минем Татарстан җырын башкарып китик әле. Вакыт әз. Җырлыйбыз. Вакыт әз кала Сөмбел, чөнки коллегаларым әле җырчылар алда көтә. Шуңа күрә бер сәгатькә карыйм, бер сезгә карыйм. Республика. Борчылма, если что, өченче, өченче сәгатендә башлап җибәрәбез. Яр, яхшы. Киттек. Республикам минем Татарстан, Халкым бәхетенә бер син туган. Сине яклап ирләр утка кергән, Исемеңне тарих ташка куйган. Күтәрелә байракларың, Күпме гасыр катламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган җирем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан. Сөнмәчек син безгә туган тел син. Төрле милләтләрне берләштергән. Ямледән дә ямле гүзәл ил син. Күтәрелә байракларың, Күпме гасыр катламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, Һәр яз гөрли синдә сабан туйлар. Данлы эшләр кала тарихында, Яңа эшләр көтә синең куллар. Күтәрелә байракларың, Күпме гасыр катламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Һәммәбезгә дә исәнлек саулык телим. Барчабыз да бәхетле яшик, мул яшик. Бу вакытлыча мизгелләр үтеп китсен. Ә инде безнең алда яңа эшләр көтә. Алла бирсә. Күтәрелә байракларың, Күпме гасыр катламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам. Туган илем минем Татарстан. Татарстан. Менә шулай. Афәрин! Ай булсын! Бик зур рәхмәт инде э, Рөстәм Асаев, Татарстанның атказанган артисты, шундый матур җыр җырлады, Татарстаныбыз турында җыр җырлады. Бик зур рәхмәт сиңа, Рөстәм. Инде шулай бик матур монда комментарийлар, инде тавышың турында да яздылар, яздылар, яздылар. Э, барлык теләкләр Алла бирса тормышка ашсыннар. Рөстәм, инде менә мин дә вакытка карыйм. Без барыбер хәзер мин бу сәгатьтә концертны әле бетерергә өлгермәячәкмен. Шуңа күрә ашыкмыйм. Рәхәтләндереп әле әз генә Сине гафу сүзеңне белдерим әле. Сиңа да бер комплимент әйтәсем килә. Менә безнең филармониядә килүең белән ә бит бер шундый сөйкемле булган кыз булып, матур җырчы һәм дә алып баручы булып, безнең концертыбызны тагы да ямьләндергәнең өчен һәм дә бүгенгесе көндә дә менә шундый хезмәт куйганың өчен сиңа да зур уңышлар, иҗади уңышлар, гаиләңдә дә барлык яктан да сиңа бәхет, шатлыклар телим. Сөмбел, молодец. Ой, рәхмәт, амин, шулай булсын, Рөстәм, бик, э, бик рәхәт, бик күңелле шундый сүзләр э, ишетергә, инде бик шатмын. Э, Казан шәһәр филармониясенә мин килгәч, инде сез, минем коллегалар аңа куангач, мин бик шат, дуслар. Рөстәм, менә әйтәм ич инде, ашыкмыйм, шуңа күрә инде әле безнең тагын әле җырчыларыбыз бар, әз генә әле без өченче сәгатьне дә баш өченче сәгатькә дә керербез. Шуңа күрә, беләсеңме, менә син, син җырлаганда, менә хәзер карадым, карадым да, менә синең кашларыңнан, күзләреңнән э, үземнең күземне ала алмадым. Алмадың да? Әйе, дуслар, сезнең дә шулаймы? Шундый мимика синең көчле, менә бөтен теге, бөтен нәрсә эшли, әйе, кашлар, күзләр. Менә беләсеңме, нинди идея килде миңа хәзер. Менә әйт әле, Рөстәм, теге менә элеккеге замандагы бию дигәндә менә иң беренче нинди бию синең күз алдыңа килә? Ну менә теге татарча түгел, ә менә э, ретро бию дигәч, Менә шундый кызу бию подсказка бирәм. Шулай менә. Сөмбел, мин инде сугыш заманыннан соң э, теге духовой оркестрга бии биргән кеше. Без бит инде. Рөстәм, хәзер, хәзер мин сиңа беләсеңме нинди көй куям? Ие. Рок, рок-н-ролл биибез хәзер. Бик без Әйе, әйе. Кирәкле бию инде ул малай. Ай, ай. Әй, әй. Рөстәм, ну хәзер рок-н-роллны менә теге торып басып түгел, ә менә беләсеңме? Һә бөтен кешене шаккатырабыз. Син ул биюне биисең үзеңнең кашларың белән һәм күзләрең белән генә. Әйе, әйе, әйе. Ну, башны да кушып җибәрергә ярый, ярыймы? Аңлашылдымы? Ой. Задание. Сөмбел, ну, нәрсә өчен шулай Мин яратканга шулай әйтәм бит инде. Әйдә кызык, кызык булсын әле бөтен халыкка мин хәзер э, көйне дә куям. Ишетеләме? Әй, әй, тагын, тагын. Браво! Менә сразу 100 кеше кушылды карарга синең биюне. Сөмбел, э, теге патриотик җырласың, бик рок-н-ролл биеп. Мин шулай яратам, мин дә контраст яратам, Рөстәм, контраст. Рәхмәт, рәхмәт, Рөстәм, безнең безнең күңелне күргән өчен. Рәхмәт шулай безне караганыгыз өчен. Һәммәгезгә исән-имин булыгыз. Безнең Пока-пока! Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев иде бу дуслар. Рөстәм белән сау булашабыз. Бик зур рәхмәт. Һәм инде, һәм инде мин эфирга э, тамашачылар, хөрмәтле дуслар. Инде менә безнең Казан шәһәр филармониясенең иң теге э, эшли башлаган чагыннан э, эшли торган, җырчы булып э, эшли торган э, артистыбызны чакырасым килә. Гөлшат апабыз монда микән? Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева, әйдәгез каршы алабыз Гөлшат апабызны. Гөлшат апа, кайда сез? Сәлам. Сәлам. Чибәр, сөйкемле. Тавыш. Тавыш син ишетелми. Мин ишет хәзер ишетеләме? Ишетелә, әйбәт. Ага, менә без, без сезне бик әйбәт ишетәбез. Гөлшат апа, инде әйткәнемчә, э, сез Казан шәһәр филармониясенә ничәнче елны килдегез дигән идегез әле? Инде Сөмбел бу филармониядә 21 ел эшләп ятам. Менә, менә шундый безнең инде э, Казан шәһәр филармониясенең төпләнгән чагыннан эшли торган җырчыларыбыз шулай бар, шулай бит. Гөлшат апа, без сезне күрергә бик шатбыз. Инде бүген шушы элеккеге заманнар турында сөйләшәбез, совет чоры заманы турында э, сөйләшәбез. Сезнең нинди истәлекләр бар икән шул темага? Нәрсә турында әйтергә теләр идегез хәзер менә безнең э, тамашачыларга? Сәлам барыгызга да. Безнең бүген э, тыңлап-тыңлап торам да совет чоры дигән тема килеп чыкты Ленин бабайның туган көне. Э, минем бөтен хәтердә калган мәктәптә укыганда Ленин бабайның туган көненә карата, җә бер атна алдан минем туган көнем булган иде. Нәкъ шул туган көнгә туры киләдер бөтен субботниклар мәктәптә. Һәм әлбәттә класс белән чыгып, мәктәп территориясен җыештырырга туры киләдер ие. Һәм ул бик күңелле узадыр, чөнки туган көннәрдә үзегез беләсездер, буш кул белән бит инде одноклассникларны калдырмыйсың, классташларыңны конфет таратасың, җә берәр нәрсә булып, ул бик күңелле узадыр ие безнең. Шул менә шундый җырлар. Гөлшат апа, ә менә э, мин инде теге пионерлар заманына эләкмәдем. Ә сез булгансыздыр, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Әлбәттә, бөтенебез дә пионер булганбыздыр инде. Э, безне алай иттереп теге э, ничек әле менә э, бәйрәмнәргә безнең класс белән әзерлиләр бит инде маршировать итәргә бер показной смотр зарница кебек. 23 февральгә буладыр ул гадәттәгечә. Һәм бөтен класс белән без өйрәнәдер речевка. Менә аны хәтерлисезме, Гөлшат апа, шул речевканы хәзер әйтеп бирә аласызмы? Әлбәттә, мин урысча, урысча мин урыс мәктәбендә укыган бит инде. Әйдәгез э, урысча. Кто шагает дружно в ряд? Пионерский наш отряд. Э, дружные, веселые, всегда мы тут как тут. Пионеры, ленинцы, ленинцы идут. Будь готов, всегда готов, дигән Рик. Һәм аннары, әлбәттә, җыр җырлыйдыр инде, нинди булса да, безнең класста истә калган. Ә, менә мин әле монда бер фотокарточканы таптым, син бүген атрибутика дигәч дә, менә шушындый фотока, менә монда мин җырлап торам, пионер галстугын тагып. Шушындый җырлар булган. Менә шул. Күрми дә, күренми дә. Ну менә бүген дә инде речевкадан соң җыр кирәк инде хәзер сездән. Э, нинди җыр җырлыйбыз? Җырлыйсыз? Бүген мин э, үземә гадәт э, ниш әзерләдем җыр имәм. Ул җырны мин Асаев кебек патриотик җыр җырларманмы бүген. Барыгызны да әлбәттә бәйрәмнәр белән котлыйм, чөнки быел бит инде үзегез беләсез, шундый дәү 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 мероприятиеләр Уза бит инде э, республикабызга да 100 ел, сугышның да 75 еллыгы. Исән сау булсак, имин булсак, Алла бирсә, парадларда да җөрибез, бессмертный полкларда да җөрибез, бәйрәмнәрне дә үткәрбез, сабан туйларга да Алла бирсә күңелле иттереп үткәрбез. Ә мин бүген сезгә э, электә э, җырларга оркестр белән беренче җырым, алар белән иҗат иткән, җырлап чыккан идем. Илһам Хисматуллинның бер җырын искә төшердем һәм менә шуны җырларга тәкъдим итәм. Ашкыну дип атала. Ишетеләме? Көе ишетеләме? Ашкыну ялгышма була. Ашыгырга никтер яраттым. Ашкынулар ялгышларым буран. Йөгерә йөгерә алдаштым. Шул минем сабыр Мәхәббәтем Җырлый, җырлый кәләм Җырлый, җырлый кәләм Афәрин, Гөлшат апа, бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур барыгызга да күп иттереп ялкынлы сәламнәр. Киләсе уразалар белән Алла бирсә, күрешми тормабыз, эфирларга чыгырбыз. Һәм Сөмбелгә сиңа аерым матур бик зур рәхмәт. Сиңа да, коллегаларга да шундый иттереп күңелле менә вакыт уздырабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Гөлшат апа, сезгә дә үзегезнең шундый искиткеч матур тавышыгыз белән бүгенге кичәбезне бизәгәнегез өчен исән-сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр Алла бирса, пока-пока, сау булыгыз. Пока-пока, рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Дуслар, менә әйткәнемчә инде 2 сәгатькә сыймадык. Шуңа күрә әле мин сезне тагын бер 20 минутка чакырам, ярыймы? Инде хәзер сүндерәм бу эфирны һәм яңадан кушылабыз. Ягъни тагын бер 20 минут дәвам итәчәк безнең концертыбыз. Шуңа күрә рәхим итегез. Әле әле бик кызык, кызыклы, кызыклы артистларыбыз алда. Шуңа күрә аларны да карарга минем туры эфирга керегез. Ярыймы, бергәләшеп алар белән дә аралашып, аларның җырларын да тыңлыйбыз. Монысын сүндерәм. Ниһаять, яңадан мин монда. Яңадан сезнең белән, дуслар, эфирыбызны дәвам итәбез. Ретро концертыбызны дәвам итәбез. Бу теге өченче отделение була инде, шулай бит? Әйдәгез, кушылабыз, кушылабыз, дуслар. Көтәбез, сезне көтәбез. Күрәм, күрәм, менә безнең инде э, җырчыларыбыз әле алда чыгыш ясау ясарга әзерләнеп торучы җырчыларыбыз менә инде эфирда. Минем эфирга кушылганнар, күрәм сезне. Безнең ретро концертыбызның өченче бүлегендә, дуслар, инде сәламлим сезне барыгызны да. Тагын бер кат хәерле кичләр барыгызга да. Әйдәгез, әйдәгез, кушылабыз, кушылабыз. Һәм инде мин карап алыйм әле, кемне хәзер чакырабыз сәхнәгә. Монда микән ул? Әлегә күренми, әлегә күренми. Көтәбез. Көтәбез, шулай бит. Дуслар, ничек кәефләр? Инде чыннан да болай озак булыр дип үзем дә уйламаган идем, ләкин ниндидер бик шундый э, җылы э, аралашу бүген шулай бит инде артистлар белән дә, сезнең белән дә. Теге ашыгып сөйлисе дә килми, рәхәтләндереп сөйләшеп утырасы килде бүген. Шуңа күрә бер дә борчылмыйм. Инде менә концертыбызның өченче сәгате бара. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Рәхмәт, рәхмәт, дуслар. Һәм һәм дәвам итәбез. Безнең Ләйсәнебез кайда икән, дуслар? Хәзер инде мин сәхнәгә Ләйсән Махмутованы чакырмакчы идем бит. Ләйсән, син мондамы? Никтер мин сине күрмим. Ләйсәнебез кайда икән? Күрмим, күрмим Ләйсәнне. Алайса, алайса, дуслар, Хәзер концертыбызны дәвам итә. Безнең ретро концертыбызны дәвам итә инде сезнең яраткан җырчыбыз. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров, әйдәгез аны алкышлап, матур итеп каршы алабыз. Инде күптән түгел генә без аның белән аерым эфир да ясаган идек. Бик күңелле булган иде ул вакытта Рөстәм абый белән. Рөстәм абый, ниһаять сезнең белән күрешергә тагын бик шатмын. Хәерле кичләр, исәнмесез! Хәерле кич, хәерле кич, Сөмбел, хәерле кич. Концертны карап бар, карадыгызмы 2 сәгатьтән? Карадым, бик матур бара. Күңелле бит шулай бит. Каршы китеп булмас инде, ну. Ну сез сез бит теге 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 эфирда сез бик матур рэп сөйләгән иде, сөйләгән идегез. Аны инде һаман да бик күп кеше искә ала. Минем аның турында минем хәтта директка да ничә кеше язды. Ничек шулай Рөстәм Закировтан рэп әйттертә алдың дип. Менә шулай. Рэп буенча бер 7-8 мастер-класс үткәреп алдым инде шушы ике көндә. Менә бит. Рөстәм абый, э, инде ничек кәефләр, ничек хәлләр? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, менә синең белән очрашканнан соң әле бер ике-өч көнгә авылга кайтып килдем мин. Шунда авылда зрак җирләр арасында тырманып йөреп, көч, энергия менә очрашырга, тамашачылар белән Рәхәтләнеп менә бер аралашып утырасы килә тагы. Сагындырылган. Менә, Аллага шөкер, бүген дә аралашырга насыйп булды. Рөстәм абый, инде менә сез э, күрдегез бит инде концерт буена нәрсәләр турында сөйләшкәнебезне. Сез дә шуның турында берәр нәрсә әйтә аласызмы? Бәлки өегездә берәр нәрсә саклангандыр? Юк, өйдә инде мин үземнең теге иҗат иҗади әйберләрне генә күрсәтәм. Менә беренче минем Татар җыры 88 конкурсында Бөтенсоюз татар Бөтенсоюз конкурсы татар җырында дипломант исем алган дипломым. Менә бит. Әйе. Монда бик гади генә ясалган. Аннан соң инде менә монда татар җыры Бөтенсоюз татар җыры 89 конкурсы. Да инде шулай ук дипломант. Менә монда безнең бөек композиторыбыз, жюри председателе Фасил абый Әхмәтов кул куйган монда. Менә шушы дипломым 89 елда. Әйе, шулай бик истәлекле әйберләр, шулай бит. Әйе, менә шул ике э, башка инде теге гармуннар, ниләр ансы үзебезнең авылда инде монда алып килмәдек без аны. Менә мактанырлык әйберләр шушы гына. Рәхмәт, Рөстәм абый, рәхмәт, бик зур. Инде мин уйлыйм, сезнең Әлбәттә, сездән дә хәзер бөтен кеше безнең эфирны э, карап утырган кешеләр матур җыр ишетергә телиләр. Әйе, әлбәттә, э, берәр шундый ретро ретро җырлар гомумән репертуарыгызда күпме? Күп, уртача теге 50-гә 50-гә 50 дип. 50-гә 50. 50-гә 50. Әйдә менә хәзер үземнең менә без бала чактаны безнең күршедә күршебез инде ул Әмин Фәртович ул бүгенге көндә Балтач районының Яңгул авылында яши. Шул бик яратып җырлыйдыр яны Зирек алкалары дигән җырны Рәзим Вәлиуллин иҗат иткән. Ул тумышы белән Лениногорский районында, инде кызганычка каршы мәрхүм ул. Аның сүзләренә Рәзим Вәлиуллинның иҗат иткән көе менә шушы Яз көннәренә туры да килеп тора ул. Зирек алкалары дигән җырны башкарабыз. Әйдәгез, Рөстәм абый. Әйдә, Аллага тапшырдык. Теләп тыңлыйбыз сезне. Якынрак утырыгыз, якынрак. Яхшы. Язлар белән сирек алкалар, Ләйсән яңгырый алтаңда, Сирекләрнең җырын бүләк итә, Мәхәббәтем итеп сакларга, Мәхәббәт ул яңа яшьлек җыры, Сихри өмет ярсу караталар, Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул чар канатлар. Мәхәббәт ул ян яшь җыры, Сихри өмет ярсу караталар, Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул чар канатлар. Тәлгәш-тәлгәш сирек алкалар, Яфрак арасында җемелди. Сирекләрнең шавын бүләк итә, Күңелләрне җырлар моң били. Мәхәббәт ул яны яшьлек җыры, Сихри өмет ярсу караталар. Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул чар канатлар. Лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә-лә. Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул очар канатлар. Оу! Сирек алкалары бүләк итә, Язлар яме итеп тагсын. Безгә сөю җыры бүләк иткән, Сирекләрне назлап багарсың. Мәхәббәтле яну яши җыры, Тикремет ярсу караталар. Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул очар канатлар. Мәхәббәт ул яну яши җыры, Тикремет ярсу караталар. Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул очар канатлар. Мәхәббәттә бар язлар гына, Мәхәббәт ул очар канатлар. Мәхәббәт ул очар канатлар. Мәхәббәт ул очар канатлар. Oh! Афәрин, Рөстәм абый. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Бүгенге безнең концертыбызда, ретро концертыбызда катнашканыгыз өчен исән сау булыгыз. Өйдәгеләргә барысына да зур сәлам бездән. Рәхмәт катнаштырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга хәтле. Рәхмәт, Рөстәм абый. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Менә шулай Рөстәм абыебыз да җырлады, Татарстанның халык артисты, шулай бит, дуслар, Рөстәм без беләбез. Яшь чак тагыдай кич утырабыз шәп дигәннәр. Э, җыр чыннан да матур. Менә монда Рөстәм абыйга алкышлар, алкышлар, алкышлар. Барыгызга да рәхмәт, дуслар, барыгызга да дуслар. Һәм ниһаять Ләйсән Махмутова килеп кушылды бит безнең эфирга. Ләйсән, мин сине шундый көттем, шундый эзләдем. Әстәгъфирулла. Сәлам. Вообще тавыш вообще. Ишетәсеңме? Адашып йөрим, чыгып киттең дә, адашып йөрим. Ничек керергә белмичә интегеп беттем. Кунакка чакыргач, малай, килмичә әйтәм, как булдыра алмыйм, неужели мин генә калдым дип. Җылы кино башлана скоро, миңа карыйм. Менә кино башлангач, әйдә тиз генә сөйләшәбез дә, җырлыйбыз да, саубуллашабыз шуның белән. Ничек хәлләр, Ләйсән? Сәламләр җәмәгать, пока Сөмбел юк, мин сезнең белән сөйләшә торам. Мин күренәмме вообще? Күренәмме? Ләйсән, син мине ишетмисеңме әллә? Күлмәкләремне кидем. Шушы вакытка теге шап диләреннән әйттем. Ни, бөтен самаварларымны, бөтен әйберләремне сагынып, сагынып, саргаеп, саргаеп килдем. Менә бу, между прочим, СССРдан калган. Мин сине просто ишетмим, шуңа күрә үзем генә сөйлим. Теге вакыт Ярар, сөйлә, сөйлә. Сатыр-пытыр киләсең инде шуны. Мин, я не знаю, тавыш. Минеке килә микән тавыш, җәмәгать? Языгыз әле, киләме минем тавыш? Килә, синеке ничә? Короче говоря, бля, бу әйбер не просто бу тоже СССРдан калган, тоже СССРдан. Шушындый матур, ну, это, видать, СССРның соңгы елында бу чыгарылган инде. Мин, минем вообще раритетлар, малай, мин, мин, ана 70-нче бу, наверное, скорее всего, 70-нче елда чыгарылган. Бик модный очки бу. Аның ниләре эшли, душкалары, мушкалары, бөтен ниләре. Мин җаныкаем, мин барсы да булдым. Мин октябрята да булдым, пионер да булдым мин. Комсомольска гына бармадым, потому что анда уже не рәте калмаган иде комсомолның. Мин менә жатып-жатып сөйлим, өстәлгә жатып-жатып сузыла сузыла курсын дип. Мин сине ишетмим. Шуңа күрә елмаеп сөйлә җырла алайса үзең. Ә бу дим. Әлкилләр, безнекеләр китте башлый башлый, молодцы, молодцы. Менә, менә. Мин дә әлки. Кит аннан. Син дә әлки, что ли? Күптәннән бирле, что ли, син әлки? Нишләп әйтмисең соң син, бәбекәм? Әлки мин, әлки дип, инде без бит монда җинәне. Әни минем, әни әлкидән, әни әлкидән. Әни әлкидән. Менә монда җин әлкилеләр җыела башлады бит инде уже. Менә бу, менә бу әйбер э, башкаларда сездә дә бардыр инде менә мондай әйбер, менә бу ниләр кемдә слониклар кемдә ни бу инде бер гомер буе бездә торган аю, панда аюсы шуңа күрә иң матур, иң яраткан әйберләремне куеп Дуслар, ә сез мине ишетәсезме? Ләйсән генә ишетмиме мине? Или сез дә ишетмисезме? Ишетәм, сүлә, сүлә давай. Ишетәсең? Конечно, бәтәш. Бәтәш ник ишетмим дидең соң? Самоварларымны күрсәткәч ишетәм. О, Ләйсән, ярый кердең әле туры эфирга. Тизрәк бетерергә дә инде кино үлә үлә. Җырла, җырла, Ләйсән, нәрсә җырлыйсың соң? Нинди ретро җырыңны, матур җырыңны җырлыйсың? Инде безнең ретро шул яраткан җыр шушы инде, бәтәш. Бөтен рәхәтләнеп бөтен туйларда, бөтен ниләрдә, мәҗлесләрдә җырлана торган нинди җырлар бар әле, җәмәгать, тиз генә сорый, подожди, подожди, не спешите. Күлмәкләремне күрдегезме соң хоть? Шушы вакытка теге. Күрдек вообще. Яулыгың вообще супер, конечно. Җилфер, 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 җилфер итә торган күлмәкләремне кидем. Ни, бында язалармы соң что-нибудь? Язалар. Э, монда минем монда прял. Ух, монда язып бетергәннәр. Так, тиз генә сорыйм да, ни. Э, табын янында җырлана торган җырлар, җәмәгать, тиз генә. Угадайте ме, не угадайте ме, матур мин, конечно. Ну, тиз генә языгыз да, җырны хотя бы, и җырлыйм да, кызлар, я тоже... Нинди җыр җырлый хәзер Ләйсән? Әйдәгез, э, вариантлар, дуслар, ретро җырларның иң шундый инде барыбыз да белә торганнарның берсе. Шулай бит, Ләйсән? Нинди чигәнке булыйм инде, җәб күбәләгем. Дөрес, но нет, но нет, не рада уж совсем, юк инде, цыганка рада, какой. Үзебезнең татарча матур итеп, мишәрчә иттереп. Дин, эй, җин, күбәләк булды инде, җәмәгать, нету, нет, нет, алмагач тоже, нет, салкын чәй. Юк. Эх, Әнә Закирова, Ләйсән Закирова дөрес яза. Беләсең, потому что. Шуңа күрә җәмәгать, тукта бу чәйне генә, бу минем керәлеп, әллә ничә беткән буга. Давай әйтим әле. Бергәләшеп, җәмәгать, бу концерт бетәме? Бетеп бара бу. Шуңа күрә Менә шушындый матур, азапланып, азапланып, 2 сәгать алып барган концертыңны җомгаклап, саңа минем яраткан патефонымны кабызам да. Әйдә. Миңа кушылып җырлыйсыз да. Какой Ашхабад, какой монда Ашхабад? Не Ашхабад. Нормальный, современный бии торган хәл туктагыз әле. Мин монда Сначала сезгә керә алмыйча интегеп беттем. Сиренә әйтә, әнә мин беренче әйттем ди. Дөрес әйттегез. Җырның исеме? Мин җиткән чишмәне җырлый торган кеше ошаганмысың инде? Ка, бетерергә кирәк бит инде. Бетерергә мощность ребенку. Сколько вашему? У тебя ребенок бар? А, вот так. Ладно, закрыли. Ну, җырлый Мин, конечно, Зөләйханы карамыйм, но күп кеше карыйдыр, шуңа күрә әйдә, ашыгалар, үзең дә ашыгасың бугай. Син беләсең инде ул җырны. Шунда бит ичмасам, патефонаны өйрәтә түгел бит. Так. Бу ишетеләме бай бер? Йо, ишетелә, ишетелә Ләйсән, әйбәт. Эх, җәмәгать. Әйдә, поехали! Hey, мин ишетеләме? Су буенда ялгыз аккош Каерылган канатлары Канатларны каера ул Аерылу газаплары Аерылмагыз, аерылмагыз Булса да сәбәпләре Канатларны каера ул Аерылу сәгатьләре Сез теге бии алсагыз, бии басып биегез, мин теге бассам, бүтән җирләр күренә башлый, шуңа күрә. Биегез, биегез! Яз кышны кар итмәс аккош, ялгыз канат какса да, без дә бергә булалмабыз. Сулар үргә акса да, ялгыз аккош күргән саен өзелә бәгырьләрем. Дия без бергә чакларның белмибез кадерләрен бергәләшеп аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре. Канатларны каера ул аерылу сәгатьләре. Басып җырларга? Анда басып күрмәкче буласың, анда барып күренмәй, анда мин бит инде. Су буенда ялгыз аккош, аерылган канатлары, канатларны каера ул, аерылу газаплары, аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул, аерылу сәгатьләре. Аерылмагыз. Кем аерылмый, шулар белми, аерылу сагышлары. Ә хәзер җәмәгать сез. Аерылмагыз, булса да сәбәпләре. Эй-эй-эй! Бетердем, чукынчык булды бу. Булды дамы? Я, ярай, тагын тагын бер кушымтасы калган идеме? Биетеп, биетеп, биетеп җырламакчылар иде. Җәмәгать, короче говоря, алдангы көннәрдә матур иттереп, түгәрәк иттереп яшәргә язсын. Авырмагыз, зинахар өчен өйдә генә пока утырып торыгыз, бер кайда җөрмәгез. Әйе. Шатлык итеп. Это бер булды. Икенчедән, бер-берегезне саклап, матур гына менә шушы ничек булса да менә шушы квартирада бергәләшеп, нитмичә генә, яратышып кына яшәргә язсын. Һәм инде Алла бирсә, Алла бирсә, коронавируслар беткәч, сентябрьләрдә шунда күрешербез әле, әйме? Алла бирсә. Аерылмаска, гел бергә булырга, гел бердәм булырга язсын. Яратам. Амин, шулай булсын. Ләйсән Махмутова Татарстанның атказанган артисты. Ләйсән, монда комментарийларны укысаң, нәрсә генә язып бетермәделәр. Сүкмәсәләр ярый инде, калганына мин риза. Сүкмиләр, сүкмиләр, мактыйлар гына инде бөтен халыкның күңелләрен күтәрдең. Кәефләрне күтәрдең. Ә хәзер җәмәгать, әйдәгез, кино карыйбыз. Бәхетле булыгыз, яме. Рәхмәт, Ләйсән Махмутова, пока-пока. Пока-пока. Ничек чыгалар моның? Кайсы җиренә басалар әле моның? Ничек чыгалар әле менә? Хәзер. Ой, дуслар, биедегез, идем. Бик зур рәхмәт инде Ләйсәнгә. Шуның белән шул җәмәгать бүгенге концертыбыз инде ахырына да килеп җитте һәм шуның белән бүгенгә саубуллашабыз. Сезнең белән бик зур рәхмәт барыгызга да. Безнең белән булганыгыз өчен. 2 сәгатьтән артык концерт ясадык бит. Бу бит инде зур теге залдагы кебек концерт хәтле булды. Шуңа күрә инде куркып кына башлап җибәргән идем бу эшне, дуслар. Мин уйлыйм, барысы да әйбәт кенә килеп чыкты, шулай бит. Сезгә ошагандыр дип өметләнәм, Алла бирсә. Шулай очрашып торырга насыйп булсын сезнең белән. Онлайн рәвештә инде хәзер, инде киләчәктә, Алла бирсә, концерт залларында без сезне үзебезнең концертларыбызда көтеп калабыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт! Әзрәк комментарийларыгызны укып алыйм инде, дуслар. Инде языгыз әле, нинди фикерләр бүгенге концерттан? Сөмбел умница дигәннәр. Әй, рәхмәт, бик зур. Рәхмәт, пока, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Менә бөтен шунда рәхмәт дип җырла, җырла инде, җырла үзең. Так, мин точно, мин бит җырламадым. Сез бит инде кинога, кино карарга китәсездер. Әгәр дә китмәсәгез, инде бер ретро җырны ярар, кемнәр калган, сезгә җырлыйм, дуслар. Әйдәгез, бергә бу җырны искә төшерик. Илһам Шакиров, Идел буе каеннары. Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп ялан аяк, Чыгар төсе Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләремне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңратам. Мин яратам сезне, кардәшләремне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңратам. Каеннарның җилдә тирбәлүе Рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим, күпме туры килер икән Туган илем буйлап йөрергә. Баганалы юлда күз алмыйча Моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне иркәләргә Нәзек билле җиләк килгәннәр. Баганалы юлдан күз алмыйча Моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне иркәләргә Нәзек билле җилләр килгәннәр. Әзрәк бии-биеп тә җырлыйм инде. Мин кояшка таба, таңга таба, Яз түренә таба юл алам. Гөлләр арасына үләннәргә, Үзәннәргә кереп югалам. Әгәр сездән айрып еракларга Алып китә калса юлларым, Каен шаулавында ишетермен Туган җирнең үлмәс җырларын. Әгәр сездән айрып еракларга Алып китә калса юлларым, Каен шаулавында ишетермен Туган җирнең үлмәс җырларын. Дуслар, чыннан да инде бүген кич буе шундый үлмәс җырларыбызны искә төшереп җырлап утырдык, шулай бит? Барыгызга да тагын бер кат зур рәхмәт! Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп ялан аяк, Чыгар төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңратам. Мин яратам сезне, кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңратам. Йөрәк җырларымны яңратам. Булды, дуслар. Шуның белән сау булашабыз. Бик зур рәхмәт барыгызга.